Зифа Кадырова. Сагынырсың, мин булмам. Фәридә моңа кадәр ялгызлыкның ни икәнен аңламаган икән. Булат китеп югалгач, ул үз-үзенә урын тапмады. Әгәр баласы булмаса, ире ташлап китсә, гомере буе шулай ялгыз яшәрме? Сеңлесенә барды, ләкин күңелен бушатырга горурлыгы ирек бирмәде. Тукның хәлен аш аңламас ди. Бала чагасы ире белән мәш килеп йөргән сеңлесе апасын аңламады. Аңларга вакыты да булмады. Һәр кемнең үз дөньясы. Фәридә өенә кайтты. Андагы бушлык җанын өшетте. Теге хатынның баласыз хатын кемгә кирәк дигән сүзләре исенә төште. Булат аңардан аерылып, башка хатынга өйләнсә, ул моңарчы: Булат миннән башка яши алмый, мин чибәр, ничек теләсәм шулай бурам дип, үз-үзенә ышанып яшәде. Бала юклыгына да кайгырмады, булыр әле дип табибларга да күренмәде. Бүген исә үз уйларыннан үзе курка калды. Булат ял көне кичен килмәгәч, бөтенләй шикләнә башлады. Байрас янына барып сорарга горурлыгы баш бирмәде. Дүшәмбе йөгерә-йөгерә эшеннән кайтып ашарга пешерде. Ире бүген дә кайтмаса, ялгызы нишләр? Булат соң кайтты. Ашарга пешердем, ялгызым ашамадым, сине көттем дияргә Фәридәнең кыюлыгы җитмәде. Тәрәзә янына басып, урам күзәткәндәй басып торды. Менә хәзер Булат аны килеп кочаклар, гафу үтенер дип уйлады. Ире бер ни дәшмәде, ашарга сорамады, йокы бүлмәсенә кереп урында җәймичә ятты. Фәридә ачуыннан шартлар дәрәҗәгә җитте, ләкин дәшмәде. Күңелендәге курку көчәйде. Элек Фәридә сөйләшми йөргән булса, хәзер Булат сөйләшмәде. Атна ахыры җитүгә авылына кайтып китте. Бер түбә астында яшәүче чит кешеләр кебек, бер-берсенә эндәшүдән, бәрелеп китүдән курыктылар. Сүзсез көрәш 2 ай дәвам итте. Бер көнне һич уйламаганда Байрас килеп керде. Тегесен монысын сөйләшкән булдылар. Онытмаган булсагыз, 8 мартта әнинең туган көне, кайтыгыз дип, икесен дә авылга чакырып китте. Булат бәйрәмдә әти-әнисенең кәефен төшермәс өчен Фәридәгә: "Кайтасыңмы? Кайтсаң тизрәк җыен" дип корыгын әйтеп куйды. Фәридә өйдәге тынлыктан, ялгызлыктан тәмам туеп, җәһәннәмгә китәргә әзер иде. Иренең авылына кайтырга шатланып риза булды. Хәзер күчтәнәчләр алып керәм дип, кибеткә чыгып китте. Алар кайтып кергәндә ишек алдында Байрасның машинасы күренмәгәч, кайтмаганнар дип, иштән генә икесе дә җиңел сулап куйды. Өйгә кергәч, көтелмәгән хәл булды. Сөмбел мич алдында пәрәмәч пешереп йөри. Альфис белән Азамат сөйләшеп көлешеп утыралар. Булатны күреп Азамат: "Булат абый кайтты" дип кочагын җәеп каршына йөгереп килде. Булат бу юлы Сөмбелдән курыкмады. "Ни хәл улым" дип, Азаматны кочаклап алды. Сөмбел ни әйтергә белми югалып калды. Шулай да ул үзен бик тиз кулга алды. Азамат авылдан килгәч, Булат абыйсы белән дуслашуы турында сөйләгән иде. Байрас: "Каршы килмә, абыйга булай да бик кыен" дигәч, ул бөтен үпкәләрен эченә йотты. Бала бүлешеп тавыш чыгарып булмый бит инде. Сөмбел бер ни сиздермәскә тырышып: "Әйдә узыгыз, мактап йөрисез" дип елмайды. Яны белән борылган гына иде, Фәридәнең яңагына китереп суккандай булды. Булат та баскан урынында катып калды. Сөмбелнең эче шактый түгәрәкләнгән иде. Сөмбел аларның хәлен сизеп Фәридәне: "Әйдә түр бүлмәгә өстәл әзерлик. Хәзер Байрас та кайтып җитәр. Әнине алырга киткән иде" дип, икенче бүлмәгә алып чыгып китте. Сөмбел әзерләп биреп барды, Фәридә олы бүлмәгә ташып торды. Ачуы килсә дә кушканны үтәде. Сөмбел аның белән дус кызыдай якын күреп сөйләште. Ләкин бу Фәридәнең канын гына кайнатты.
Кәттүк буйы, тәпән кебек юан шушы нәрсәкәй бөтен кешене авызына каратып тора. Байрас әбисен алып килгән, җыелышып гөрләшәләр. Булат Фәридәнең әниләрен алып килү турында уйламады да. Дөньясын онытып, Азамат белән уйный. Байрас бишкә бөкләнеп Сөмбел каршында ничек булышырга белми тырышып йөри. Фәридә бүген ире белән дуслашырга өметләнгән иде. Сөмбелнең авырлы икәнен белгәч, өмете өзелде. Хәленнән килсә, Сөмбелне күз карашы белән үтерер иде. Аны үзенең җан дошманы итеп күрде. Читтән генә ирен күзәтте. Ул астан гына Сөмбелгә карап ала. Азамат белән нидер сөйләшә, көлешәләр. Булар барысы Фәридәнең саруын кайнатты. Ләкин түзәргә, берни сиздермәскә тырышты. Ничек кенә булмасын, Булат белән дуслашырга кирәк. Кәтүк буйы Сөмбелгә ике ир күпкә китәр. Кеше булмаганда Сөмбелдән ачуын алмакчы булып, син бик тиз җитешкәнсең. Авырыңны әйтәм дип, зәһәр генә елмайды. Шулай килеп чыкты шул. 1-2 ел бала тапмам, эшләрмен әле дигән идем. Фәридә, сораганга үпкәләмә. Ник сезнеке һаман юк? Бергә яшәүегезгә дә байтак. Дөньягыз җитеш. Нәрсә кумашаулый? Бәлки берәр ярдәм кирәктер. Син Юрий Петровичка күренеп каралы. Ул яхшы табиб. Сөмбел үзе сөйләде, үзе Фәридәне күзәтте. Әйе, Фәридә бик шибәр. Мин аның янында кем инде? Байрасның да тиңе шундый шибәр хатын булырга тиеш. Миндә ни тапкандыр. Әгәр берәр вакыт күзе ачылып китеп, шундый шибәрне очратса, юк, алай булуы мөмкин түгел. Сөмбелнең ул мәхшәрне башка кичерәсе килми. Ул чакта ир-ат затыннан мәңгегә баш тартачак. Алар яхшы, күңелле яшәсәләр дә, ул әле һаман Байраска йөрәген ачарга курка. Булат та аның авырлы икәнен белгәнче, яныннан бер адым читкә китмәде. Иркәләп туймады. Нәрсә булып бетте? Юк, мин хәзер 2 бала анасы. Үземне рәнҗетергә юл куймам. Хисләргә бирелмәм. Теге вакытта яралы йөрәгемне учыма тотып, төнге урам буйлап йөрүләремне, әрнүгә түзә алмыйча поезд каршына чыгып басуымны һич бер вакыт онытырга тиеш түгелмен. Ул шулай уйлар дәрьясына кереп батуын сизми дә калды. Бик нык рәнҗеттең син безне, Булат. Хәер, үзең дә бәхетле күренмисең. Сөмбел тапкан кирәксез бала белән уйныйсың. Сөмбел үзенең Булатка карап утыруын сизмәде. Чөнки ул аны күрмәде. Бу вакытта ул артта калган газаплы үткәннәре эчендә яши иде. Аңарда Фәридәгә карата көнчелек хисләре уянмады. Күңеле түреннән элекке мәхәббәт чаткыларын эзләде. Анда да әллә нинди сәер тынлык. Йөрәге аңа җавап бирмәде. Сиңа булган кайнар хисләрем янып беткәнме? Әллә улыма күчкәнме? Сине күреп йөрәгем ашкынмый. Син мине башка рәнҗетә алмассың. Сөмбел уйларыннан арынып авыр сулап куйды. Үзенең Булат белән күзгә-күз карашып утыруларын аңлагач, йокысыннан уянгандай сискәнеп китте. Угырлыкта тотылгандай Байраска карады. Аның йөзе кара болыт. Хатынының карашыннан ни аңлагандыр, Сөмбел иренең күзләрендә рәнҗү күрде. Нишләп мәхәббәт эч пишмактан тора икән? Байрас бер сүз әйтмичә чыгып китте. Аның йөрәген инде ничәнче тапкыр бер үк сораулар борчый. Һаман абыйны ярата микән? Күпме дәвам итәр? Аның түземлеге җитәрме? Яшәгән саен Сөмбелне ныграк яратуын аңлый. Ул аңа һава кебек кирәк. Бәлки бала тугач Сөмбелнең аңа карата хисләре кабыныр. Сабыр итәргә кирәк. Байрас тышта авыр уйларына батып бик озак басып торды. Ишектән кемдер чыгып, аның өстенә җылы кием каплады. Әйдә, Байрас, үзебезгә кайтыйк. Монда бүген кеше күп.
Чыгар машинаны. Мин жыйындым. Азамат хәзер киенеп чыга дип, Сөмбел кире кирип китте. Юл буе сөйләшми кайттылар. Өйгә кайтып йокларга яткач, Байрас авыр сулап боргаланды, әйләнде. Сөмбел дә йокламады. Ирен ничек юатырга белмәде. Сөмбел аның ниләр уйлап йоклый алмавын аңлады. Ләкин Байрас кына хатынының йөрәгендә Булат урынын әкренләп яулый баруын сизми. Әгәр белсә, былай боргаланмас иде. Сөмбел иренә таба борылып ятты. Башын аның киң күкрәгенә салды да, кысып кочаклады. Юкка газапланасың. Үткәннәр артта калды. Син үткәнне уйлыйсың, ә мин киләчәкне. Син ялгышасың. Берсе дә син уйлаганча түгел. Байрасның йөрәге еш-еш тибә башлады. Хатынын әкрен генә мендәргә җайлап салды. Аның күзләрен күрәсе килеп ут яндырды. Сөмбел, минем ни уйлавымны каян беләсең? Битеңә язылган. Авыр сулап ятуыңнан сизәм. Әйе, мин теләгеңә каршы өйләндем. Сиңа яхшы ир булырмын, назлармын, иркәләрмен, йөрәгеңне яулармын дип уйладым. Ә бүген шикләнеп калдым. Син абыйга шундый итеп карап утырдың. Син аны һаман яратасың. Газап утларында янасың ахыры. Мин бүген көчсезлегемне аңладым. Абый чит кеше түгел. Аның белән кара-каршы көрәшеп, сугышып булмый. Сез очрашкан сайын җанымны ниндидер корт кимерә. Көнләшүме бу? Үзем дә аңламыйм. Аңым томалана. Туганнар икәнлегебезне дә онытам. Син мине ярата алмасаң нишләрмен? Мин сине көннән-көн ныграк яратам. Үзең әллә нинди тылсымлы көчләр белән тартасың. Син миңа һава, кояш кебек кирәк. Элекке еллардагы хисләр ул ярату булмаган икән. Мин сине бер яратып үпсәм, иркәләсәм, шул җитәр кебек тоела иде. Ә хәзер синең бөтен йөрәгеңә хуҗа буласым килә. Сине бер кем белән бүлешәсем килми. Аңлыйсыңмы мине? Син бит мине акылдан яздырасың, Сөмбел, дип авыр сулап, башын хатынының куе чәчләре арасына яшерде. Мин элек бер ни аңламаганмын икән шул. Йөрәгеңне яулый алмасам, калганы бер ни тормый икән. Сөмбел Байрасның битен учларына алып, күзләренә карады. Булатка карасам да, мин синең хакта уйладым. Ниләр уйладың? Минем бик беләсем килә. Юлыңда Фәридә кебек чибәр хатын очрап, сине миннән тартып алса ничек яшәрмен? Синең кебек озын буйлы баһадирга шундый чибәрләр бар бит. Ни сөйлисең син, Сөмбел? Шуңа күрә мине яратырга куркасыңмы? Каян килә башыңа андый уйлар? Эй, Сөмбел, Сөмбел! Ул хатынын кысып кочаклады, җиңел сулап куйды. Мин сине бер кайчан бер кемгә алыштырмаячакмын. Курыкма. Аш йөрәгеңне. Аз булса да урын алыйм. Ташкын суын ачкандай, хатынын җаны туйганчы үпте, иркәләде. Юк, мин сине бер нинди чибәр кызларга алыштырмыйм. Я Ходай, моннан да артыграк яратып булам икән. Яндырып үтерәсең бит, дип пышылдап, кайнар тыны белән Сөмбелне яндырды. Сөмбел каршы килмәде. Бөтен җаны тәне белән җавап бирде. Иренең кайнар кочагында иреде. Шул мизгелдә аңын яшен кебек бер уй кисеп үтте. Ходаем, үзең сакла шушы мәхәббәтне. Табигый юл белән Бәбили алу мөмкин булмаганга, Юрий Петрович белән киңәшләшеп, бала тудыру көнен Сөмбел үзе билгеләде. Һәр көнне санап, куркып яшәгән Байраска тагын 2 атна вакыт бар дип ялганларга мәҗбүр булды.
Сөмбел киштән больницага кирип операцияга әзерләнде. Икенче көнне иртән ясасалар, ире килүгә барысы үткән булыр. Әйтсәң, ул мескен куркып кеше генә борчып йөрер. Байрас кич белән Сөмбелне эштән алырга килгәч, кабул итү бүлмәсендәге шәфкать туташыннан Сөмбел Харисовна чыга алмый дигән җавапны ишетеп аптырады. Нишләп чыга алмый? Иртән генә операция ясагач, ничек чыга алсын? Нинди операция? Диде Байрас кыты алынып. Үзе таба алмагач операция ясадылар. Кайда ул? Ничәнче палата? 2-нче катта, 10-нчы палата. Байрас баскычларны 2 генә сикерде. Артыннан анда кирергә ярамый дип кычкырып калган шәфкать туташының сүзләрен ишетмәде. Ул палата ишеген ачканда, Юрий Петрович белән шәфкать туташы Сөмбелнең беләгенә энәләр кадыйлар иде. Сөмбел үзе әллә аңсыз, әллә йоклый, анысын аңлап бетерә алмады. Байрас ак кагаз төсенә керде. Көч хәл белән карават башына килеп тотынды. Хатынының беләгенә кадалган энәдән күзен ала алмады. Ни булды? Ни өчен? Әле 2 атна бар иде бит, дип тотлыга сорады. Үзе куркуыннан йыгылыр дәрәҗәгә җитте. Юрий Петрович Байрасның хәлен аңлап, әйдәгез чыгыйк, монда кирергә ярамый, диде. Байрас урыныннан теләсә дә кузгала алмады. Сөмбелгә карап тик торды. Аңа хәзер йокларга кирәк, бар да яхшы. Әйдәгез чыгыйк, иртәгә килерсез. Сөмбелне әллә сөйләшкән тавышлар, әллә иренең тетрәнүе уятты. Ул йокы аралаш. Байрас, җибәр карават башын. Йолкып алсаң, мин карават белән бергә таралам, дип мыгырданды. Сез аңа тынычландыра торган укол ясагыз. Шунсыз китә алмас. Байрасның артына энә белән төрттеләрмени? Юк, кирәкми, мин куркам. Мин шунда гына торам, диде. Ярамый, микроб кертүең бар. Әйдәгез, мин сезгә балагызны күрсәтәм, дип, доктор аны үзе белән алып чыгып китте. Ул исерек кеше кебек чайкала Юрий Петрович артыннан иярде. Курку катыш сораулы күзләре белән докторга карады. Доктор көлеп җибәрде. Сөмбел Харисовна хаклы, сез бик куркак икән. Ул сезне жәлләп операциягә керәсен әйтмәде. Кемегез бар икәнен белдегезме әле? Байрас юк дигәнне аңлатып баш чайкады. Ай, егетем, куркак аю икәнсең. Үзең тирә-якта иң көчле кеше саналасың. Кил әле монда, дип, Юрий Петрович аны пыяла белән бүленгән бүлмә янына чакырды. Бу яктан икенче бәби сезнең кыз. Сөмбел исән калырмы? Калыр, борчылма. Ничек инде синең кебек куркак ирне калдырып китсен ул? Әнә үзеңә нинди матур кыз бүләк итте. Кызлар әтиләрен малайларга караганда ныграк яраталар. Син хәзер бар, кайт, ял ит. Өйдә балагыз ялгызыдыр. Иртәгә иртән килерсең. Борчылма, барысы да яхшы булыр. Байрас төне буе йокламады. Арлы-бирле йөреп таң аттырды. Азаматны мәктәпкә озатуга больницага йөгерде. Сөмбел иренең киләсен күңеле белән сизде. Байрас куркып палата ишеген ачты. Әкрен генә хатыны яткан карават янына чүгәләде. Йоклый дип тын алырга да куркып, аңа карап утырды. Сөмбел, мин бик ямсызмы, диде дә борылып елмайды. Байрас күз яшьләрен яшерә алмады. Аның мендәренә башын салды. Тагын бер бала табам дисәң, мин акылдан язачакмын. Сөмбел иренең чәченнән сыйпады. Кара инде, ак чәчләрең барлыкка килгән. Байрас, башта чәч күп, ә син берәү генә, дип, аның бармакларыннан үпте. Мин кичә баланы күрдем. Уемда гел син булганлыктан берни аңламадым. Сөмбел аның битен, күзләрен сыйпады. Кызың туды. Ә син сөенмисең дә. Мин синнән башка беркем турында уйлый алмыйм. Син елмаясың, ә мин һаман синең өчен куркам. Палатага Юрий Петровичның кергәнен сизмәделәр.
Ул арада шәфкать туташы баланы палатага китерде. Кап-кара кечкенә йомгак, әнисенә охшаган. Сөмбел Байраска карап: "Мә әтисе, үпкәләмә инде. Малай бүләк итә алмадым", дип, баланы аның кулына салды. "Алай димә, кемгә кирәк ул ит улы малайлар? Аларны матур итеп киендереп тә булмый иш", дип елмайды ире. "Кызыбыз өчен рәхмәт." Байрасның йөзе яктырып китте. Ул үзенең әти булуын аңлый башлады. "Мин сиңа ни бүләк итим икән?" "Син безгә өй сал, әтисе. Зур якты өй. Һәр яклап кояш төшсен. Тәрәзәдән агачлар, чәчәкләр күренеп торсын. Балаларыбызның туган йорты, аяк басар үз җирләре булсын." "Син мине гаҗәпләндерүдән туктамыйсың. Бөтен хатын-кыз шәһәр фатиры турында хыяллана. Ә сиңа авыл өе кирәк." Шәһәр фатиры аяк астындагы туган җирне алыштыра алмый. Үз бакчаңда ялан аяк йөрүгә ни җитә? Без кызым белән гөлләр үстерербез. Син безгә матур йорт сал. Мин сиңа булышырмын. Менә шунда безнең чын тормышыбыз башланыр. Сөмбел больницадан 2 атнадан соң гына чыкты. Шул сәбәпле сабантуйга чыга алмады. Бала белән өйдә калды. Байрас белән Азамат икәү киттеләр. "Байрас, көрәшә күрмә, я имгәнерсең", дип озатып калды аларны Сөмбел. "Син курыкмыйча бала таптың, мин дә батыр, улыма көрәшеп күрсәтәм әле." Көрәш мәйданына халык җыелды. Булат белән Альфис көрәшче туганнары янында кайнаштылар. Алгы рәткә картлар арасына Шәүкәт абзый да горур гына кереп урнашты. Азаматның әле көрәш күргәне юк. Шуңа ул кызык итеп кенә күзәтте. Ахун халкы таза, көрәшче халык. Караучысы да, көрәшчесе дә җитәрлек. Хәтта хатын-кыз да читтә калмый. Ахун көрәш мәйданының уртасында күз салып сокланырдай ир пәһлеваннары җитәрлек әлегә. Шәүкәт абзый үз малае өчен тыныч иде. Бил бирмәячәк, күренеп тора. Чынлап та көрәштә Байрас җиңеп чыкты. Җилкәсенә тәкә китереп салгач: "Сөмбелем, бу җиңүем сиңа", диде эченнән генә. Азамат: әти җиңде", дип, Булат янында сикергәләде. Сөенешеп өйгә кайтып керүгә, Азамат ашыга-ашыга әнисенә сабантуй яңалыкларын сөйләргә тотынды. "Минем әти иң көчлесе", дигәч, Сөмбел эшнең нидә икәнен аңлады. "Котлыйбыз, әтисе. Мине тыңламасыңны белдем бит. Җиңелеп хур калмасын дип кенә әйткән идем. Алайса өйләнү килешмәгән диярләр иде. Минем белән бергә бәбиләп ябыгы беттең иш. Сөмбел, әйдә, җыеныгыз. Мин сезне бер җиргә алып барам. Тик сорама, баргач күрерсең." Байрас Сөмбел белән балаларын авыл читендәге Нарат урманы буена алып килде. "Ошыймы сезгә бу җирләр?" "Бик матур урыннар. Нарат урманының саф һавасы ни тора. Мин сине хәзер үземнең классташларым, дусларым белән таныштырам. Бүген без кызымның тәпиен юабыз. Син больницадан терелеп чыкмыйча бәйрәм итәргә күңелем тартмады. Ә бүген 2 бәйрәмне рәхәтләнеп бергә үткәрәбез." Ул машинасын җыелган халык янына китереп туктатты. Дуслары аны шатланып каршы алды. Байрас машинадан чыкты. Аннары ипләп кенә Сөмбел белән кызын төшерде. "Кадерле дусларым, мин сезне гаиләм белән таныштырырга телим. Менә бу кечкенә матур хатын бөтен тормышымның яме, шатлыгы. Барлык җиңүләрем Сөмбелемә багышланган. Менә монысы улым Азамат, киләчәктә мәйданнарда мине алыштырачак. Ә монысы хатынымның миңа сабантуй бүләге, кечкенә кызым Айсылу. Без басып торган җирләр, Алла теләсә, балаларымның туган җире булачак." Сөмбел ризалыгын белдереп, елмаеп кирпек какты. Кычкырып әйтмәсә дә, ул бүген бик бәхетле иде. Ире аның күзләренә карады. Сөмбелнең күзләре ул яратканча елмаялар. Барысыннан да бигрәк Байрас үзе бәхетле. 1 ел элек ул бу хакта хыяллана гына ала иде. Ул Сөмбелгә елмаеп:
Худайдан бик ялварып сорасаң, буй җитмәс хыяллар да тормышка аша икән дип пышылдады. Үзе, син дә берәр вакыт яратырсың мине, Сөмбел. Син яратам дигән көнне бөтен дөньяда миннән бәхетле кеше булмас дип уйлады. Шул җәйдә үк Байрас әтисе белән бергәләп булачак йортка нигез салды. Учалы шәһәренең шитендә Буранса авылының парнарат үсеп утырган җирен камап алдылар. Байрас шатланып, парнараты ни тора, кисү юк, үссеннәр, шулаймы әти, диде шатланып. Ирләр көн-төн шунда эшләде. Вакыт уза торды, кап-кара чәчле Айсылуга да 1 яшь тулды. Азамат сеңлесен ничекләр генә әйтеп яратырга белмәде. Әнисе аңа: «Улым, син Айсылуга зур абый, сез ике бертек бер туган, бер кайчан бу хакта онытма» дигәч, абый булуы белән горурланып елмайды. «Әни, безнең Айсылу капка башындагы сыерчыкка охшаган, әйеме? Һич тик тормый, үзе гел нидер бытылдый». Байрас балаларын бик ярата. Эштән аларны бик сагынып кайта. Балалар әтиләре ишектән күренүгә муенына сарылалар. Айсылу тугач 3 бүлмәле фатир биргәннәр иде. Үз йортларын иркенләп өлгертергә уйладылар. Балага 1 яшь тулуга Юрий Петрович авырып китү сәбәпле Сөмбелне эшенә чакыртып алдылар. Сөмбелне күрүгә карт табиб гафу үтенгәндәй: «Сөмбел Харисовна, сезне борчыдым инде. Сөйләшәсе сүзләрем бик күп. Мин үземнең ширемне беләм. Миңа ял кирәк. Бәлки дөньяда яшәргә дә күп калмагандыр. Шуңа күрә сезгә ашыгыч рәвештә эшкә чыгарга кирәк. Менә бу дәфтәрдә минем 40 ел буена язып барган күзәтүләрем, кайбер ачышларым. Укы, йөрән. Бәлки сиңа кирәге чыгар. Безнең эштә бит әллә нинди көтелмәгән хәлләр килеп чыгарга мөмкин. Сез барысына әзер булырга тиеш. Хатын-кызлар бүлеген сезгә тапшырырга телим. Мин сезгә ышанам». Шулай итеп, Сөмбелгә һич уйламаганда эшкә чыгарга туры килде. Кара сыерчык баласын Гөлфия апа авылга алып кайтып китте. «Гомер буе кыз бала үстерергә хыялландым. Алла насыйп итте» дип ул бик сөенде. Баштарак яшь белгечкә тәҗрибәле табиптан башка эшләүе кыенрак булды. Катлаулы операциялар ясаганда янында күзәтеп торучы, киңәш бирүче Юрий Петровичның булмавы Сөмбелне бераз куркыта иде. Ул операция өстәле янына килеп баскач, Галимә апаның җитди йөзен күз алдына китерде һәм эшкә тотынды. Үз-үзенә ышанмаганнарны Уфага җибәрде. Хатын-кызлар арасында аның хакта яхшы белгеч дигән хәбәр таралды. Бер көнне аның янына Фәридә килеп керде. «Килдем әле. Сине бит бик күп белә. Яхшы дәвалый диләр. Бәлки миңа да ярдәм итәрсең». «Әгәр миннән генә торса, кулымнан килгәннең барысын эшләргә тырышырмын, Фәридә». Ул Фәридәне бөтен яклап тикшерде. Ләкин кызганычка каршы, аның аналыгы җитәрлек дәрәҗәдә үсмәгән булып чыкты. Бу очракта бала табу мөмкин түгел икәнен Сөмбел бик тиз аңлады. Ләкин Фәридәгә ничек әйтергә белми аптырады. Җиңелрәк сүзләр эзләде. Күпләр бу хакта ишеткәч табибка ышанмыйлар, яисә аны гаеплиләр. «Фәридә, бу очракта медицина көчсез. Мин сиңа берничек ярдәм итә алмыйм. Сине Ходай шулай яраткан. Монда беркем дә гаепле түгел. Синең балаң булмаячак». Сөмбел шушы сүзләрне әйткәндә үзен авыру каршында гаепле кебек тоя иде. Килендәше янында үзен ничек тотарга белмәде. Фәридә бер мәлгә телсез калды. Йөзе агарды. Аннары усал итеп Сөмбелгә карады. «Шатланасыңмы?» «Әйе, шатланасың. Каргышым төште дисеңме?» «Булмасын, мин аның синнән башка да яхшы беләм. Алай бик яхшы табиб булгач, дәвала, булырлык яса. Син бит үзеңә нинди кирәк, кайсыннан кирәк шулай табасың. Берсеннән малай, икенчесеннән кыз. Син бит Арслановларның уртак хатыны».
Килендәшенең зәһәр чәчүен Сөмбел бар көчен җыеп, сабырлык белән тыңлады. Башка җирдә булса, урынына бик тиз утыртыр иде. Тик эштә кычкырышырга яхшы түгел. Ул әкрен генә торып тәрәзә каршына килеп басты. Әйтәсе сүзләреңне уйлап сөйлә, Фәридә. Ахырдан үзеңә оялырга туры килмәсен. Аннары урыны ул түгел, диде Сөмбел үзен тыныч тотарга тырышып. Оятмы? Миңа оятмы? Фәридә зәһәрләнеп тагын нидер әйтмәкче булган иде. Сөмбелнең ачулы карашын күреп туктап калды. Әйтәсе сүзең булса, өйгә кил. Монда килеп тавыш чыгарып йөрмә. Хәзер үк чыгып кит. Мине рәнҗетеп кенә бала тумый. Дөньяда ятимнәр бетмәгән. Алыгыз да үстерегез. Фәридә җавап кайтарганчы сүз бетте дигәндәй, Сөмбел ишекне ачты. Сау булыгыз. Мин сезгә ярдәм итә алмыйм. Башка табибка барып карагыз. Авылга кайткач алар тагын очраштылар. Сөмбел тирә-якка тәмле ис чыгарып, бакчада кыймак пешерергә тотынды. Сөмбел кайтканы әллә каян сизелә дип, тирә күршеләр кирип чыкты. Кара бөдрә чәчле Айсылу бөтенесенең шатлыгы, юанышы әтисенең алдыннан төшмәде. Сөмбел Фәридәгә карап алды. Ул Азаматның уйнаганын күзәтә иде. Теге сөйләшү турында ирләренә сиздермәделәр. Бакчада икәү генә калгач, Фәридә Сөмбелнең каршысына килеп басты. Аңа өстән генә карап: "Синең белән сөйләшәсем бар", диде. Нәрсә турында? Азаматны безгә бир. Булат миңа кеше баласы кирәкми, минем үз балам бар ди. Шулай булгач, Азаматны безгә бир. Сөмбел бу сүзләрне ишеткәч, егылып китмәс өчен кая тотынырга белмәде. Башына суккандай булды. Һава җитмәде, үзен тизрәк кулга алырга тырышты. Бу нинди ятсызлык. Хәерчегә якты чырай күрсәтсәң, ямаулык сорый ди. Бала белән аралашуга гына риза түгел. Инде тартып алырга уйлыйлар. Сөмбелнең ачудан каны кайнады. Йөрәге ярсыды. Фәридә бер ни сизмәгәндәй, һаман авырткан җиргә басты. Ул Булатның малае. Аның моңа хакы бар. Бу сүзләр Сөмбелне тәмам чыгырыннан чыгарды. Югал күз алдымнан дип кычкырып җибәрүен үзе дә сизми калды. Мин сиңа йөрәгемнән өзеп атасын бирдем. Бала теләсәң унны тап. Булатка бит мин тапкан бала кирәкмәде. Аңа синеке кирәк иде. Бала таба алмыйсың икән. Монда минем гаебем юк. Алар Фәридә артына килеп баскан Булатны күрмәделәр. Сөмбелнең бөтен тәне калтырады. Хәле китте. Булатны күреп алды. Ул нидер сизенеп Сөмбелгә карап тора иде. Сөмбел ачу белән: "Минем балаларым янына якын киләсе булмагыз. Аның балага бер нинди хакы юк. Ул малайын сиңа алыштырды", дип кычкырды. Мин балага атасының кем булуын әйтсәм, ул вакытта ни диярсең? Дөресен әйтермен. Әтиең сине җансыз бер таш курчакка алыштырды диярмен. Аннан карарбыз. Яраткан Булат абыйсы кемгә әйләнер? Сөмбел Булатка бармак белән төртте. Син карында чакта ук ул баладан баш тартканыңны оныттыңмы? Байрас кайтмаган булса, без икебез дә гүриясе идек. Хәзер сезгә бала кирәкме? Аның тавышын ишетеп, бакчага Байрас белән кайнатасы килеп керде. Сөмбел, ни булды? Байрасның хатынын мондый хәлдә беренче тапкыр күрүе иде. Ул усал, ачуы йөзенә чыккан, кара күзләрендә ут уйный. Мине кан елатып, тапта буздың, алма кебек балаңнан баш тарттың, теләгеңә ирештең, бәхетең, мәхәббәтең үз кулыңда. Мин синнән берни сорамадым. Үз яраларымны үзем бәйләдем. Ничек газаплануымны күреп тә жәлләмәдең. Ул дип барысын аяк астына салып таптадың. Син, Фәридә, минем белән авыз чайкама.
Мин аны йыртыла синең өчен тапмадым. Булат, балага якын киләсе булма. Бала яратасын килә икән, урам малайларын ярат. Безнекенә тимә. Бик кирәк икән. Дөнья тулы ятим бала. Ал да тәрбияләп үстер. Әйдә, Байрас, балаларны машинага утырт. Тизрәк китик моннан. Берсен дә күрәсем килми. Байрас аптырап хатынын кочаклап алды. Башта тынычлан, аннары китәрбез. Юк, хәзер үк. Азамат, кайда син? Машинага утыра тор дип, Сөмбел Айсылуны алырга ашыга-ашыга өйгә кереп китте. Шәүкәт абый Байрасны: "Бар улым, хатыныңа ярдәм ит. Абыең белән үзем сөйләшермен" дип бакчадан чыгарып җибәрде. Булатка борылып: "Хатыныңны ал да кит моннан. Ә син, килен, телеңне тыймасаң, Булатка бала табарлык хатын алып бирергә дә күп сорамам." Сөмбел сез бәхетле булсын дип барысыннан баш тартты. Әгәр шулар белән дә исәпләшмисез икән, үзегезгә үпкәләгез. Сөмбелне рәнҗетәсең икән, бу йортның капкасы ябык сиңа, диде Фәридәнең күзенә карап. Улым, әгәр элеккечә яшисең килсә, хатыныңны тәртипкә китер. Ә хәзергә әнә китәсе юлыгыз. Капка ачык. Улым, теләп алган язмышың. Кызганычка каршы, Худайдан ни сорасаң шуны бирде. Байрас хатыны белән балаларын авылдан читтә урнашкан күл буена алып килеп туктады. Сөмбел бер ноктага текәлеп, селкенмичә утыра бирде. Байрас: "Әйдәгез, әниегезгә чәчәкләр җыеп бүләк итик" дип, балаларын машинадан төшерде. Азаматка: "Улым, миңа әниең белән сөйләшергә кирәк. Син зур егет бит. Сеңлеңне карап тор" дигәч, тегесе үзен олы кеше итеп хис итте, баш селкеде. Байрас Сөмбел янына кереп утырды. Сүзсез генә аны кочаклап алды. Әллә жәлләүче, әллә яклаучы булганга, Сөмбел әкрен генә елап җибәрде. Ул сирәк елый, еласын, эшен бушатсын дип, Байрас туктамады. Балаларның уйнауларын күзәтеп тыныч кына утырды. Хатыны тынычлана төшкәч, аның иягеннән күтәреп күзләренә карады. Сөмбел, без бергә. Син шуны онытма. Борчу кайгыларыңны миннән яшереп, үзең генә күтәреп маташма. Без бүтән бер алма кебек яшәргә тиешбез. Кил әле үземә. Син яралы кышка охшагансың дип, иркәли-иркәли хатынын үпте. Алар балаларының килгәнен күрми дә калдылар. Азамат әтисе белән әнисенең үбешкәнен күреп, "Карама, карама" дип, сеңлесенең күзен капларга тырышты. Байрас аларны күреп кычкырып көлеп җибәрде. "Ах, сине! Кил әле, кызым, улым, кил син дә" дип, икесен ике ягына утыртты. "Эй, рәхәт тә соң! Нинди матур бу дөнья, әнисе! Мин бүген абыйларның кайгысын бүтән йөрәгем белән тойдым. Ходай үзе ярдәм итсен. Безне генә шушы бәхеттән айырмасын" диде кызын алдында сикертеп. Алар аланда качышлы уйнап, матур чәчәкләр җыеп, бик озак йөрделәр. Сөмбел тынычланды. "Әйдә кайтыйк. Әткәйләр борчыла торгандыр. Сөмбел, син абый белән Фәридәгә рәнҗемә. Ходай аларны болай да нык рәнҗеткән. Безнекен генә күпсенеп күз тидермәсеннәр, ә калганын бергә җиңәрбез. Сөмбел, әле мин сине белеп бетермим ахыры. Син бик көчле кеше. Ачуланган вакытта син үз бәбкәләрен саклап калырга тырышкан ана казга охшаган идең. Сине якынрак белгән саен үземне кечерәк тоям. Алай димә, Байрас. Миңа үземнән көчлерәк рухлы кеше кирәк. Бүтән җаным тәнем белән сөелерлек, бүтән эш серләрем сыярлык.
аларны аңларлык ир генә түгел, иң якын дуста булырлык кеше кирәк. Сөмбел үрелеп Байрасның күзләренә карады. Син хаклы. Арага җил давыл кермәсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син шуны беләсеңме? Сизәсеңме икән, Байрас? Ишетәсеңме? Мин бик бәхетле. Хатынының һәрбер әйткән сүзе Байрасның йөрәгенә сайрар кош булып кунды. Аның бу бәхеттән башы әйләнде. Күзләре иртәнге су өстен хәтерләтеп, мең төрле төстә ялтырады. Иреннәре елмайды. Сөмбел, мин синнән бу сүзләрне бик озак көттем. Аларның минем өчен ни кадәр әһәмиятле икәнен син үзең дә белмисең, дип, Байрас күзләрен йомды. Сөмбелне яратып күкрәгенә кысты. Балалар кызыксынып аларны күзәтте. Тормыш юллары катлаулы, бигрәк тә гаилә тормышыныкы. Аның борылмалары бик күп. Һәр кеше дә ул борылмаларны җиңел генә үтеп чыга алмый. Кемнеңдер сабырлыгы җитми, кемнеңдер акылы томалана. Бүген Байрас белән Сөмбел шул тормыш дигән озын юлның бер борылмасын югалтуларсыз атлап уздылар. Алар гомерендә мондый борылмалар күп булыр әле. Бүген шушы аланда бер-берләренә йөрәк серләрен ачтылар. Йөрәк ырыбылдымы? Алда яңа көн кебек кояштай олы якты мәхәббәт туачагы, тигез юллар булачагы билгеле иде. Булатларның гына тормышы болыт каплаган кояштай сүнгәннән сүнә барды. Булатның әтиләре каршында тавыш чыгарасы килмәде. Үз өйләренә кайтып җиткәнче түзде. Өйгә керү белән «Сөйлә», диде Фәридәгә коры гына. «Ни кирәк сиңа Сөмбелдән?» «Барысына да син гаепле. Бала, бала дисең. Булмый безнең балабыз. Булмаячак та. Сөмбел үзе шулай диде. Азаматны безгә бир дидем. Син бит кеше баласы кирәкми дисең. Каян алыйм мин булмагач?» дип елап җибәрде. «Мин бит күреп торам. Шул баладан аерыла алмыйсың. Аның янында дөньяңны онытасың. Синең дә бит ул балага хакың бар. Сөйләш Байрас белән. Сөмбелне күндерсен», дип, иренең каршына килеп тезләнде. Кәнәфидә башын иеп утырган Булат Фәридәгә тишәрдәй итеп карады. «Мин сиңа бала тап дидем. Сөмбелнекен тартып ал димәдем. Мин улымны күпме телим, шул кадәр яратам. Аның янында булам. Мин шуңа риза идем. Ә син бүген мине барысыннан мәхрүм иттең. Нинди кансыз кеше син. Ул бит песи баласы түгел. Сездә икәү берсен безгә бир дияргә. Ничек телең әйләнде? Минем бер нинди хакым юк ул балага. Сөмбел дөрес әйтә. Мин аны сиңа алыштырдым». Булат хатынын бер кырыйга этте дә өйдән чыгып ук китте. Фәридә: «Мине ташлап кая китәсең? Китмә өйдән, качма миннән», дип үксеп елады. Күз яшьләре аша Сөмбелне каргады. Ул кайтканча алар бик әйбәт яшиләр иде. Беткән иде аңа башка гаилә, башка ир. Ник бу дөнья шулай тыгыз соң? Фәридә үкси-үкси бик озак елады. Булат шушы көннән соң тәмам югалып калды. Үз эченә бикләнде. Күзләре моңсуланды. Ул дөньяда яшәүнең ямен тапмады. Кычкырып көлгән кешеләргә карап аптырады. Элек эче пошса энесе белән сөйләшә, әтисе янына кайта иде. Әтисе аны һәр вакыт аңлады. Ә иң мөһиме, аның дөньядагы бар нәрсәдән кадерлерәк улы бар иде. Хәзер япа-ялгыз. Ни энесе, ни әтисе, ни улы янына бара алмый.
Сөмбел аны бөтенләй күрә алмас булды. Теге көнне балага якын килмә дип ничек ачынып кычкырды. Ул барысын да югалтты. Ул беркемгә кирәк түгел. Көн-төн йөрәкне шушы уйлар талады. Тирә ягындагыларны күрмәде. Үзен ялгыз утрауда калгандай хис итте. Әкренләп эштән кайтканда ишеп кайта башлады. Арслановлар гаиләсендә эчкән кешеләр булмаганга, беркемнең башында Булат эчә башлар дигән уй тумады. Әһәмият итүче дә булмады. Салкын көз килде. Карлы яңгырлар да Булатның йөрәк януын баса алмады. Авылына күптәннән кайтканы юк. Элек ичмасам, улын шунда күрә иде. Бер тәүлек эшләп кайткач, икенче көнне ялында кая барырга белми йөрде. Йөрәк ярсуларын басар өчен 200 грамм аракы эчеп алганнан соң, энесе яши торган йорт алдына килде. Ни өчен килгәнен үзе дә аңламады. Нәрсәгә өметләнеп килде? Укучылар мәктәптән кайта торган вакыт булганга, ишек алды бала-чага тавышы белән тулды. Шул чак кемдер «Булат абый!» дип кычкырды. Булат бер көтү бала арасыннан таныш тавыш иясен эзләде. Йөрәге еш-еш типте. Үзе «Улым, улым!» дип пышылдады. Арттан берәү килеп кочаклап алды. Үзе шилтеретеп көлеп җибәрде. «Булат абый, нишләп торасың монда?» Булат «Азамат улым!» дип малайын күтәреп алды. «Менә, сине күрергә килдем, сагынып беттем үзеңне!» Яшьләрен күрсәтмәс өчен күзен яшерде. «Әйдә безгә керәбез, чәй эчәрбез, минем ашыйсым килә, әйдә Булат абый!» дип, Азамат аны кулыннан тартты. «Юк, улым, кермим. Әниең ачуланыр». «Кем? Әниме? Син кергәнгә әни ник ачулансын?» «Алай курыксаң, әнигә әйтмәбез. Әйдә инде». Булатның улы белән аралашасы, янында заграк торасы килгәнгә, ярый, ни булса шул булыр дип ризалашты. Белсәләр, үтермәсләр әле. Үтерсәләр, кемгә кирәк мондый тормыш? «Әниеңә әйтмәсәң генә керәм». «Эй, куркак, әйтмим, әйдә!» дип кычкырып көлде Азамат. «Шахмат уйнарбыз. Яңа алымнар өйрәндем. Сиңа да өйрәтермен». Баланың күзләре ут янды. Ярата иде ул Булат абыйсын. Ул бит аның иң якын дусты. Булат энесенең яңа фатирында әйберләр күчергәндә бер булган иде. Башка килергә туры килмәде. Сөмбел фатирны һәр вакыттагыча зәвык белән бизәгән. Бүлмәләрдәге гөлләр өйне гөл бакчасы иткән. Азамат хуҗаларча аш җылытырга куйды, чәй әзерләде. «Булат абый, әйдә, хәзер ашап алыйк, аннар уйнарбыз». Ашап эчкәч бергәләп өстәл өстен җыештырдылар да, дөньяларын онытып, шахмат уйнарга керештеләр. Булатның уйный белмәгәнен күреп, Азамат эче катып көлде. Улы яныннан китәсе килмәсә дә, Булат сәгатькә карарга онытмады. Вакыт 5-кә якынлаша иде. «Ярый, Азамат, мин китим инде. Син тагын кайчан киләсең?» «Килимме соң?» дип, идәнгә улы каршына чүгәләде. «Кил, миңа синең белән бик күңелле» дип, Булатның муеныннан кочаклады. «Әниең белсә, ачуланыр бит. Ә без әнигә әйтмәбез. Алайса, берсе көнгә килермен» дип, улын кычып сөйде дә, саубулашып, үз алдына елмаеп кайтып китте. Шушы көннән башлап, аларның уртак серләре барлыкка килде. Азамат мәктәптә булган хәлләрне, әти-әнисенә сөйләмәгән серләрен дә Булат абыйсына сөйләде. Булат улы янына барасы көнне авызына 1 грамм аракы капмады.
Ә кайтышлый 200 грамм сала торган гадәте барлыкка килде. Өйдә аракы исе сизелә башлады. Булат йоклаганда саташып, Азамат белән сөйләшә. Сөмбел, ачуланма инде дигән сүзләр дә ишеткәч, Фәридә бөтенләй тынычлыгын югалтты. Бер көнне эштән сорап калып, ирен күзәтергә уйлады. Ире инде күптәннән аның янына килми. Шит кешеләр кебек һәр кайсы үз алдына яши. Күңелендә бәлки Сөмбел белән чуаладыр дигән шик туды. Әйе, күзәтә торгач, чынлап та Булатның шунда йөрүе ачыкланды. Фәридә түзмәде, Байрасның эшенә шалтыратты. Үзен танытмас өчен тавышын үзгәртеп сөйләште. Син эштә вакытта хатының янына Булат килеп йөри. 5 тулар алдыннан чыгып китә. Мин көндә тәрәзәдән күреп калам. Менә хәзер карап карарбыз. Ирен кайтып тотса, ничек җырларсың икән дип, үз кылганына үзе шатланып куйды Фәридә. Байрасның башына китереп суккандай булды. Бу сүзләргә шанырга-шанмаска белмәде. Кем булды бу? Ничек инде абыйсы андый эшкә бара алсын? Шулай да ул тиз генә җыенып кайтырга уйлады. Чыгып китәр алдыннан Сөмбелгә шалтыратасы итте. Сөмбел Харисовна операциядә, тиз генә бушамас, диделәр. Байрас кайтып кергәндә, Булат белән Азамат чәй эчеп утыралар иде. Менә ничек икән хәлләр, диде Байрас абыйсына карап. Бала бер әтисенә, бер абыйсына карады. Булат абыйсының куркып калуын күреп, без Булат абый белән шахмат кына уйныйбыз. Ә ул әнидән курка. Әти, син әнигә әйтмәссеңме? Диде ялварулы тавышы белән. Байрас, ярый, уйнагыз, әйтмәм. Кая, мин дә чәй ичим. Үтешли генә кергән идем дип, тизрәк китәргә ашыкты. Чыга-чыгышлый, үзен ачуланырга тотынды. Яла яккан кешенең теле корысын, мин җүләр, шуңа ышанып күземне тондырып чабам. Сөмбел белсә, битемә төкерер. Абыйсын да жәлләп куйды. Ябыккан, картайып киткән. Байрасны күргәч, әллә ничек куркып калды. Әйе, җан тартмаса, кан тартадыр. Әнә бит Азамат әтисенә ничек тартыла, ничек якларга белми. Сөмбел кайтып күрсә ни булыр, әйтүе дә кыен. Мескен абыйсы үз улы белән кача-пуса күрешергә килә. Нишләсен? Башка чарасы юктыр күрәсең. Әйдә килсен, сагынадыр. Ул да эштән Айсылуын бик сагынып кайта бит. Абыйга килмә дип әйтеп булмый. Тизрәк йортның эшен бетереп күчәргә кирәк. Монда кем кергәнен, кем чыкканын 100 күз күзәтеп тора. Җәй буе алар бергәләшеп, өйнең эчен тышын эшләделәр. Булат килде, Азамат алар янында йөрде. Байрас абыйсының аракы белән мавыгуын сизеп, абый ичмә, авырлыкларны алай җиңеп булмый. Улыңа нинди үрнәк күрсәтәсең? Зур бит инде ул. Аракы исе кәнфит исе түгел. Аны кемдә яхшы айыра? Бер киреп батсаң чыга алмассың. Әтиләргә кара кайгы булырсың. Сөмбел белсә, Азамат янына якын җибәрмәс, диде. Белсә, булай да җибәрмәс. Ник белмәсен? Белә. Тик эчкәнеңне генә белми. Ярар, энем. Тырышып карармын. Сезнең белән рәхәт. Өйгә кайтып керәсе килми. Эшкә җиңелрәк булып китә. Кайтып йоклыйм. Аяк башына авыр уйлар баса. Дөньяның бер яме, бер тәме калмый. Байрас абыйсы өчен куркып куйды. Дөньядан туярга ашыкма әле, абый. Без бергә бит. Яшермә чиреңне. Ни борчый сине? Нәрсә җитми? Ник нәрсәнедер югалткан кеше шикелле һәр вакыт башыңны асылындырып йөрисең? Югалттым, энем. Югалттым.
Хәзер шуның газабын кичерәм. Яңасын башлап булмый, искесен ташлап булмый. Калганын сорама, үзең дә беләсең. 3 ел дигәндә өй әзер булды. Көзен яфраклар саргайганчы дип, Байрас гаиләсен күчерергә уйлады. Иң беренче Сөмбелнең үзен генә алып килеп күрсәтергә теләде. Әйдә нисе, минем эшкә бәя бир әле дип, хатынын җитәкләп өйгә алып керде. Өй эчендәге нарат исе, буялмаган идән түшәмнәрнең сары такталары, икенче катка күтәрелә торган сырлап, матурлап эшләнгән баскыч, иркен бүлмәләр, гөлләр куярга дип уйланылган киң тәрәзә төпләре һәр кемне сокландырырлык иде. Әйдәле, мин сиңа үзебезнең йокы бүлмәсен күрсәтим. Байрас хатынын икенче катка алып менде. Янәшә урнашкан 3 йокы бүлмәләреннән берсенең ишеген ачты. Рәхим итегез, Сөмбел ханым, бу безнең мәхәббәт уябыз. Хатынын бик матур бүлмәгә алып керде. Үзе аны кочаклап, ошыймы? Тәрәзә урманга карап тора, ишек алдыда күренә. Я, ничек дип, үзенә таба борды. Иелеп Сөмбелнең күзләренә карады. Теләсәң, 3нче катта төзим. Аннан айга юл салам. Сине шунда алып менеп яратырмын дип күзләрен ялтыратты. Сөмбел бу пышылдауларның, күз ялтыратуларның ни белән бетәчәген белә иде. Сабырсызланма. Картлар җыеп Коръән укытыйк. Күзеңне аннары ялтыратырсың. Шулай да сезне бер генә үпсәм, гөнаһ булмас бит. Әгәр дә сиңа мин салган өй ошаса, миңа бер наз бүләк ит дип, хатынын кысып кочаклады. Сөмбел каршы килмәде. Үрелеп, иренең ирененнән үпте. Пышылдап, миңа бик ошый. Монда бар нәрсә синең кебек матур. Мин бу өйне һәр вакыт монда кайтасын килеп торырлык итеп бизәрмен. Аның һәр пишмагы елмаеп торыр дип, иренең күкрәгенә башын куйды. Миңа шундый рәхәт. Байрас, иртәгә беләсеңме нинди көн? Юк, белмим. Без кушылганга 5 ел була. Шул 5 елда балабыз туды, өй салдык, кеше арасында дәрәҗәгә ирештек. Әйе, гомер 5 көн кебек үткән дә киткән. Барысы да бар, күз генә тимәсен. Мин тормышымнан бик канәгать. Алар бер атнадан яңа өйгә күченеп чыктылар. Хәзер үз дөньялары белән яшиләр. Бакчаларына Чиләбе питомнигыннан төрле җимеш агачлары кайтардылар. Агачларны һәр кемгә атап утырттылар. Азамат, Булат абыйга да утыртыйк дип, бер алмагач алып килде. Сөмбел белән Байрас бер-берсенә карашып алдылар. Ярый, китер улым. Менә монда синеке янына утыртыйк. Аннары Альфис абыеңа утыртырбыз. Шулай итеп әкренләп учалы янында буран савылы үсеп чыкты. Үз өйләре белән яшәргә теләүчеләр Сөмбел белән Байрас кына булмаган икән. Авыл күзгә күренеп зурайды. Яңа елда өй туе уздырдылар. Йорт уртасында калган наратларны бизәделәр. Язын Сөмбел бакчасына бөтен тирә-якның күз явын алырлык чәчәкләр утыртты. Барысы әйбәт кенә барса да, Сөмбелнең җанына Булат тынгылык бирмәде. Ул яшькә киткәнче, я эштән соң энеләренә килә торган булды. Азамат белән икәү әллә нәрсә эшлиләр, үзара нидер сөйләшәләр. Сөмбел аны күрмәмешкә салынды. Улы янына килгән кешене куып чыгарып булмый бит инде. Соңгы вакытта Булат әллә ничек кызганыч күренә иде. Ул Сөмбелнең күзенә чалынмаска тырышты. Ул көндә диярлек килде. Соң гына кайтып китте. Азамат аны борылышка кадәр озата бара торган булды. Бер көнне Сөмбел тәрәзәдән пәрдә аша аларны күзәтеп торды.
Булатның кулларын былгый-былгый сөйләвен күреп, аптырап китте. Иренең килеп басуын сизмәгән икән. Әйе, кызганыч дигән сүзләреннән сискәнеп куйды. Бәй, кайтканыңны ишетмәдем. Кайттым. Комачауламыйм дип тизрәк кирип киттем. Жәлли мин абыйны. Ярдәм генә итә алмыйм. Бәлки син сөйләшеп карарсың. Нәрсә дип? Булат бүген әллә нинди сәер күренә. Ул яхшы гына эчә башлады. Хайыр, күптән инде. Сөйләшеп тә карадым. Ул Азаматтан ерак яши алмый. Өенә кайтып ям тапмый. Мин аңа ничек ярдәм итәргә белмим. Бөтен өмет синдә генә, Сөмбел. Бәлки сине тыңлар. Тик кума гына. Аннары бөтенләй юкка чыгар. Әле әзрәк булса да бала тотып тора. Каралы Байрас. Аңа дип атап утырткан алмагач та үсеп китә алмый интегеп утыра. Әйтерсең лә Булатның хәлен аңлый. Азамат бер көнне, әни бу алмагач нигә үсми икән? Үләм дип утыра ди. Хикмәт. Буларның өчесен ни бәйли? Нинди сүзләр табыймсың мин аңа? Тап, Сөмбел, тап. Син бит табип. Син һәр вакыт кирәкле сүзләрне таба белдең. Йыгылганны кыйнамыйлар. Ярдәм ит дип, Байрас Сөмбелнең күзләренә ялварып карады. Әткәй белән әнкәй хакына. Алар моны белсә күтәрә алмаячаклар. Безнең нәселдә эчкечеләр юк бит, үзең беләсең. Сөмбел уйланып ишек алдына чыкты. Азамат, кер әле улым. Әтиең чакыра дип, улын өйгә кертеп җибәрде. Булат Сөмбелнең тавышын ишеткәч, тиз генә бакчага кирип китте. Өй ишыгына барып басты. Сөмбел әкрен генә килеп аның беләгеннән тотты. Качма. Барыбер тышкан кергән тишеккә сыймассың. Булат баскан урынында таш кебек катып калды. Сөмбел аның каршысына килеп басты. Булатның әллә күп эчүдән, әллә кеше төсле йокламаудан күз кабаклары шешенгән. Кайчандыр матур зәңгәр күзләр хәзер булганчык су төсен хәтерләтә. Чәчләренә шал төшкән. Сөмбелнең йөрәге кысылып куйды. Ни булды сиңа, Булат? Ник булай таушалдың диясе килде. Сөмбелнең кайнар күз карашлары Булатны яндыра кидерә иде. Ул аларга туры карарга курыкты. Эләктем. Хәзер мине куачак дип уйлады. Әйдә, Булат, ачыктан-ачык сөйләшик әле. 10 елдан артык вакыт үтте. Кайчанда булса бер сөйләшергә кирәктер бит безгә. Кил, утыр каршыма дип, бакчадагы өстәл янына чакырды. Алар кара-каршы утырдылар. Булат кулларын кая куярга, күзләрен кая яшерергә белмәде. Булат, ник булай угры кебек качып йөрисең? Киләсең, өйгә кермисең. Бу бит минеке генә түгел, энеңнең дә өйе. Синең өчен безнең ишек һәр вакыт ачык. Ник булай йөрисең? Әллә эчәдә башлагансың? Йөзең талчыккан, канатлары сынган кош кебек, иң башларың асылынып төшкән. Ни җитми сиңа? Нәрсә югалттың? Бәхетле булырга нәрсә комачаулый? Сөйлә, аңлармын. Булат Сөмбелгә карады. Бәхетне бер югалтсаң, табып булмый икән. Ул синең белән бергә китте. Теге вакытта син йыладың. Хәзер мин йылыйм. Синең каргышларың йөзе белән төште. Син безнең өйдә яшәгән чакта булган икән ул бәхетле мизгелләр. Син китеп югалгач юксына башладым.
Өйләнгәч онытырмын дип уйладым. Карт алмагач төбендә, бала белән сине сагынып, мин бик күп еладым. Әти аңлый иде мине. Ялгышасың, улым. Үкенерсең, соң булыр. Баланы жәллә диде. Эх, яшьлек. Үкенештән үлеп булмый. Сөмбел менә аяклар үзләре алып килә сезгә. Үзем киләм, балага якын килмә диярсең дип, үзем куркам. Азамат, минем бу дөньяда бердән бер юанычым. Жәллә димим, хакым юк. Рәнҗеттем сине. Хәзер шуның уңышын җыям. Кичер мине, Сөмбел. Кичер алсаң. Энем булса да, Байраска көнләшеп карыйм мин. Ул күпкә акыллырак булып чыкты. Мин генә сукыр булганмын. Мин хәзер синең белән үткән еллар хатирәсендә яшим. Азаматны бер көн күрмәсәм дә авыр. Тормыштагы кайбер хаталарны төзәтеп була. Тик минекен генә түгел дип авыр сулады. Бармакларын агара башлаган куе чәче арасына батырды. Яратканмын икән мин сине, Сөмбел. Тик соңлап аңладым. Булдыра алсаң, китергән газапларым өчен кичер мине. Икесенең дә тамак төбенә төер утырды. Күзләренә яшь тулды. Бер-берләренә текәлеп карадылар. Сөмбел күкрәк тутырып тын алды. Булат, тыңла әле. Мин сине бер кайчан каргамадым. Рәнҗидем, еладым, тик каргамадым. Мин барысына үземне гаепләдем. Син миңа өйләнгән булсаң, без икебез дә бәхетсез булыр идек. Син үзеңнең тормышка ашмаган хыялыңны сагынып, ә мин көчләп тагылган хатын булып кимсенеп яшәр идем. Укымаган бер надан булыр идем. Мин сине каргамадым, Булат. Син яратмагач, үземне яратырлык кеше түгел дип уйладым. Мин сине шашып яраттым. Яраттым да, яндым да. Менә инде ничә ел Байрас белән яшим. Ләкин мин аны сине яраткан кебек яратырга куркам. Ул барысын да сизә, әмма сабыр гына көтә бирә. Синең булай йөрүең җанымны талый. Йөрәгемә тынгылык бирми. Үземне гаепле кеше шикелле хис итәм. Килмә дисеңме? Юк, алай димим. Кил, өйгә кер. Качкын кебек йөрмә һәм эчүеңне ташла. Балабыз хакына үтенеп сорыйм, эчеп юкка чыкма. Балалыгыз, көн сайын күпме бала ятим кала. Бер ятимне бәхетле итсәгез, үзегез дә бәхетле булырсыз. Озакламый Азамат үсеп чыгып китәр. Ул вакытта кая барырсың? Алыгыз, бала. Үзем ярдәм итәрмен. Ә Фәридәне бала таба алмаганга гаепләмә. Ходай шулай яраткач, нишләсен? Син бит аны яратасың. Ә яраткан кешеләрне бүтән кимчелекләре белән яратырга кирәк. Син аны аңларга, ярдәм итәргә тырыш. Мин бала тапсам да ярата алмадың. Ул бала таба алмый дип ташлама. Хата бер була. Эчүеңне ташла. Арслановлар нәселендә эчкән кеше юк. Син эчсәң, синнән күреп улың эчә башлар. Әнә теге кечкенә алмагачны Азамат сиңа атап утырткан иде. Күрәсеңме? Ул да ширли. Бала агачның начар үсүенә бик борчыла. Син терелсәң, ул ныгып үсеп китәчәк. Китергән корбаннарың юкка булмасын. Син бәхетле булсаң, мин дә бәхетле булырмын. Байраска курыкмыйча йөрәгемне ача алырмын. Булат, үткәндә калган мәхәббәтебез хакына бәхетле булырга тырыш. Мине берни күрми димә. Мин синең һәр адымыңны күзәтеп торам.
Онытма, мин синең бердән бер балаңның анасы. Улың үзеңә охшаган. Мин аның киләчәген кайгыртам. Начарлыкка өйрәтсәң, мәңге кичермәм. Алар бакчада бик озак утырдылар. Байрас та чыгып алар арасына катышмады. Бу ичкерсез сөйләшү бәлки Сөмбел белән Булатка күптән кирәк булгандыр. Икесе дә җиңеләеп калдылар. Уртада торган киртә юкка чыкты. Бер көнне Сөмбел нидер уйланып тәрәзәдән карап торды да, «Кара ләтисе, әнә каршыда нинди буш урын. Әйт Булатка, салсын шунда бер йорт. Йөрмәсен ике арада тинтерәп» дип, үз янына ирен чакырды. «Әйе шул, бик әйбәт урын. Үзе белән сөйләшергә кирәк». Булатка әйткәч, ул бик җентекләп әлеге урынны килеп карады. Озак кына әйләнеп йөргәннән соң, «Нәрсә улым, мин дә шунда үй салыйммы?» дип елмайды. Азамат, «Ничек шәп булыр, сиңа төнлә өеңә кайтырга кирәк булмаячак» дип сөенде. Булат Сөмбел белән Байраска карап, «Сез каршы килмәсәгез, мин риза» дип елмайды. Аның тормышка карашы үзгәрдеме? Күңелендә өмет уяндымы? Ничек кенә булмасын, Булатның күз карашы хәзер ачык һәм тыныч иде. «Алайса килештек, абый. Урынны барып сөйләшәбез дә, быел ук өйнең нигезен салып калдырабыз». «Ой, шәп була», диде Азамат шатланып. Булат абыйсын кочаклап алды. «Мин дә сезгә булышам». Азаматка тиздән 12 яшь тула. Арслановларга охшап ире гәүдәле булмакчы. Сөмбелнең миңа охшап кечкенә булып калмасын дип куркулары бушка булды. Айсылу исә кәтүк, үзе тик тормас, чигән баласы кебек кап-кара, күзләре зәңгәр, ут чәчеп торалар. Сания апа аны Сөмбелгә охшата. Айсылуны еш кына авылга Сания апа янына кайтаралар. Ике якта үпкәләмәсен өчен алмаш-тилмәш кайтарырга тырышалар. Сөмбелнең эше үз җае белән барды. Хәзер инде ул кичәге яшь өйрәнчек белгеч түгел, дәрәҗәле, эшен яхшы белә торган табиб. Урамда күпләр аны танып исәнләшә, рәхмәт әйтеп китәләр. Аның кул астында күпме бала дөньяга килде, күпме хатын-кызны авыр чирдән коткарды. Ярата иде ул эшен. Һәр вакыт кешеләргә мөлаем һәм ягымлы булды. Сөмбел белән Байрас ничек кенә матур яшәмәсеннәр, гаилә тормышы сынаулары аларны да урап узмады. Дус бар, дошман бар дигәндәй, кемдер аларның тормышын бик тә бозарга тырыша иде. Сөмбел Байрас үзенең эшендә яшь кыз белән йөри дип язылган әллә ничә хат алды. Бу хатларны укыгач, йөрәге кысылып куйды. Бик озак хушына килә алмый торды. Көч-хәл белән үзен кулга алып, хатны йыртып мичкә ташлады. Иренә берни сиздермәде. Үз йортларына күчкәч, килмәс дип уйласа да, хатлар дәвамлы килә торды. Бер көнне Байрас эштән кайтканда почтаны үзе алып керде. Гәзитләр арасыннан килеп чыккан хатны әйләндереп карады. Арсланова Сөмбелгә дип язылганын күреп, хатынына сузды. Конвертта гадәттәгечә кире адрес күрсәтелмәгән иде. Сөмбелнең йөзе агарып китте. Хатны укып та тормастан мичкә ташлады. Үзе икенче бүлмәгә үк чыгып китте. Байрас аптырап калды. Хатынының хатны күреп каушап калуын, аның нидер яшерергә тырышуын аңлап алды. Тизрәк мичтән хатны тартып алды да, ачып укый башлады. Үзенең дә йөзеннән каны качты. Анда язылган сүзләр башына сыймады. Синең ирең үз сәркатибе белән йөри. Ул озакламый сиңа үзенең сөяркәсен бәбиләтергә алып киләчәк. Байрас минеке генә дип яшәмә.
Бу шәһәрдә аның вакытлы хатыннары күп. Син генә бер ни сизмисең. Байрас хатны кат-кат укыды. Нидер аңларга тырышты. Хатны Сөмбел укымады. Димәк, аңа мондый хатларның беренче тапкыр гына килүе түгел. Ул хатны тотып Сөмбел янына чыкты. Куллары калтырады. Ачудан тешен кысты. Үзен үзе кочаклап, тәрәзә янында басып торган хатынының артына килеп басты. Кайчаннан килә мондый хатлар? Сөмбел эндәшмәде. Ник дәшмисең? Кайчаннан? 2 ел. Бәлки күбрәктер. 2 ел? Ник мин берни белмим? Ул Сөмбелне үзенә борды. Күзенә карарга тырышты. Сөмбел, минем сиңа бер кайчанда хыянәт иткәнем юк. Бу ялган. Ышан миңа. Ул Сөмбелнең ияген күтәреп күзләренә карады. Сөмбелнең күз карашында тирән әрнү чагыла иде. Сөмбел, җәфалама үзеңне. Ходай шаһит, дөньяда бөтен җаным тәнем белән яраткан кешем ул син. Ни өчен син бөтен авырлыкны үзең генә күтәрергә тырышасың? Ник әйтмисең? Ник үз-үзеңне өзгәлисең? Синең алда минем намусым чиста. Ышан миңа. Син минем иң кадерле кешем. Сөмбел Байрасның кулыннан хатны тартып алды. Бер сүзсез берничә кисәккә йырткалап, кире иренең учына салды. Гөнаһың булмаса, акланып маташма. Хатны кайдан алдың? Шунда ташла. Үзең әйткәнчә, барысына да Ходай шаһит. Олы мәхәббәт вакланмый ул. Кайчандыр Галимә апасы аңа бер нәрсәне бик яхшы аңлатты. Әнвәр абыйсы бик чибәр кеше. Шуңа Сөмбел, Галимә апа, син көнләшмисеңме дип сораган иде. Чибәр ир белән яшәү бик авыр ул үскәнем. Ник көнләшмәскә? Көнләшәм, тик сиздермим. Безнең араны бозарга теләүчеләр бик күп булды. Кайсы хатын кызның таза, чибәр ир куенында йоклыйсы килмәсен. Бик кыю ханымнар бар. Үз теләкләренә ирешү өчен нинди генә юллар тапмыйлар. Кайбер ирләр шул тузакка эләгүләрен сизми дә калалар. Аннары ирләр инде. Кырын караган сайын ирдән аерылып булмый бит. Ул икенче хатынга китсә, син үзең шул хатын хәлендә каласың. Кеше ялгыз яши алмый. Ул вакыт узу белән үзенә пар эзли башлый. Чөнки табигать кешене шулай яраткан. Ничек яшәргә соң, апа? Барысын да кичерергәме? Кичер алсаң кичерергә. Кеше гашыйк булган вакытта башын югалта. Кеше үз гомерендә 1000 тапкыр гашыйк булырга мөмкин. Кызганычка каршы, гаиләле кешеләргә дә кагыла гыйшык уты. Менә шунда сынала инде мәхәббәт. Чөнки әкренләп теге ут сүнә, ә мәхәббәт кала бирә. Мондый гыйшык давылларыннан исән чыкканнар үз мәхәббәтләренә икеләтә көч белән кире кайта. Икесенең берсе кичергәне, сабыр гына көткәне өчен гомере буе 1000 рәхмәтле булып яши. Һәр кемнең бәхетле буласы килә. Кем нинди юллар белән ирешә инде, анысын үзе сайлый. Ирең читкә карамасын дисәң, назыңны, татлы телеңне жәлләмә. Кая барса да үземнекенә җитми дип сагынып кайтырлык булсын. Кешеләр, бигрәк тә ирләр, өйдә күрмәгән назны читтән эзлиләр. Алар өйгә ял итәргә кайталар. Өйдә тавыш, аны-моны таләп итәләр. Үз-үзен карамый торган хатында булса, әсияркә юкны бар итеп өстәл әзерли, матур эчке киемнәрен кия, чәчләрен ясап, бизәнеп, елмаеп каршы ала,
Иркәли, назлый, күгәрчен кебек гөрли, күккә күтәреп мактый. Ул ир чынлап та үзен дөньядагы иң яхшы егет солтаны итеп хис итә. Өйдә үзен хатыны санламый дип уйлый, сырт кабартып чыгып киткән була. Ә уртак тормыш тавышсыз гына булмый. Бергә яши башлагач, анда да шул ук хәл кабатлана. Тормышның кырлары бик күп. Аларны шумагына үтеп булмый. Бигрәк тә хатын кызга акыллы, сабыр булырга кирәк. Сөмбел Галимә апасының бу киңәшләрен хәтереннән чыгармаска тырышты. Беренче ике хатны алгач та апасыннан киңәш сорап язды. Галимә апасыннан: «Дошманнарга сөенергә ризык бирмә, йөрәгеңне тыңла, тагын да яхшырак яшәргә тырыш» дигән җавап килде. Әйе, Байрас һәр вакыт игътибарлы һәм яхшы ир. Балалар өчен үлеп тора. Буш вакытында эштән соң үй эшләре белән шөгыльләнә. Төшке аш вакытында 5 минутка булса да Сөмбел янына килеп, юк-бар сөйләп, кеше күрмәгәндә бер кочаклап китә. Бу инде гадәткә кереп китте. Хәзер сәгать уклары 12-гә якынлашса, Сөмбел үзе дә бүген килерме дип көтә башлый. Шуңа күрә аның әллә ни шиге юк. Галимә апасы әйткәндәй, дошманнарга чәйнәргә азык бирмим дип, Байрастан бер ни сорамады, аңлату таләп итмәде. Бүген хат һич уйламаганда Байрас кулына эләккән. Урамнан кергән Айсылу йөгереп килеп әтисенең аягына сарылды. «Әтием кайткан, әтием!» дип сикергәләде. Байрас кызын күтәреп алды. Кара бедрә баш әтисенең муеныннан кычаклап, шуп-шуп битеннән үпте. Нишләптер әтисе бүген көлмәде. Бала аптырап әнисенә карады. «Әни, әтине ачуландыңмы әллә? Ник ул көлми?» «Юк, кызым, әтиеңнең ашыйсы килә, бар, абыеңны чакыр. Кичке ашка утырабыз». Әтисе дә бар кызым дип кызын алдыннан төшерде. Сөмбелнең башында бер генә уй. Ул кеше сүзенә карап, балаларын ата назыннан мәхрүм итмәячәк. Байрас әтисенә, Шәүкәт абыйга охшаган, бала җанлы кеше. Сөмбел иренә ышана. «Ярый, мин аш әзерлим әле» дип, аш бүлмәсенә атлады. «Тукта, Сөмбел». Байрас иелеп хатынының күзенә карады. «Кирәкмәс, соңыннан сөйләшербез». Алар һәр вакыттагыча җыелышып кичке аш ашадылар. Байрас тирән уйга чумды. Ник Сөмбел хатлар турында алдан әйтмәгән? Берәү булса елар, аңлату таләп итәр иде. Ул эндәшмәгән. Ничек аңларга? Сөмбел аңа битарафмы? Әллә хаталар кабатлана дип яшиме? Булат белән ялгышкан кебек ялгыштым, бу юлы да алдадылар дип яшиме? Булай булса, Сөмбел мине бер кайчанда яратмаячак. Кем генә булмасын, хатны язган кешене каһәр суксын, үз явызлыгы үзенә кайтсын. Бу дөньяда ул һич нәрсәдән курыкмый. Аның бөтен курыкканы Сөмбелне, балаларын югалту. Күпме еллар ул Сөмбелнең мәхәббәтен яуларга хыялланды. Хәзер инде өметен бөтенләй йөзде. Кулы өстендәге бәләкәй кул аны уйларыннан арындырып җибәрде. Әтисе, ашың суына. Байрас башта хатынының кулына, аннары күзләренә карады. Ике пар күз бер-берсен аңларга тырыштылар. Сөмбел эшен бетереп йокы бүлмәсенә кергәндә, Байрас өстен салмаган килеш һаман уйга чумып утыра иде. Сөмбел аның янына килеп утырды. Алар күпмедер вакыт икесе дә сүзсез утырдылар. Сөмбел, ник әйтмәдең? Сине борчысым килмәде. Ә үзең борчылмадыңмы? Борчылдым. Еладым. Урамга чыгарга ялдым. Сине берәрсе белән күрсәм, егылып китәрмен шикелле тоела иде.
Бәлки син чынлап та гашыйк булгансыңдыр. Синең кебек көчле кеше яшермәс. Дөресен үзең әйтерсең дип уйладым. Сөмбел Байрасның күзләренә күтәрелеп карап: Син ышанырга куштың. Мин ышандым дип пышылдады. Әгәр син башканы яратсаң, минем күз яшьләрем генә сине тотып кала алмаячак. Мин үткәнемне яхшы хәтерлим. Ул чакта күз яшьләрем елга булып акты. Ә аны туктата алмадым. Сине дә шулай... Сөмбел, әй, Сөмбел, син һаман миңа ышанмыйсың. Я бүген, я иртәгә барыбер ташлап китәр дип уйлыйсың. Шуңа күрә йөрәгеңне ачарга, яратырга куркасың. Һаман артка әйләнеп карыйсың. Хатирәләреңне оныта алмыйсың. Миңа ышанмыйсың. Мин сиңа ышанам. Ышанасың, ләкин син мине яратмыйсың. Сөмбел дәшмәде. Минем сине югалтасым килми дип уйласа да, кычкырып әйтмәде. Эш сүздәмени? Байрас хатынын бик ярата. Аның һәр адымын, һәр эшләгән эшен, кузгалып китүләренә кадәр астан гына күзәтеп соклана иде. Теге көннән соң бер атна үзара сөйләшмәделәр. Байрас гадәттәгечә хатынын һәр көнне эшеннән киреп алды. Юл буе сүзсез генә кайттылар. Булай үзләрен газаплаулары беренче тапкыр иде. Сөмбелнең эшендә көтелмәгән хәл килеп чыкмаса, бу газапланулар кайчанга кадәр дәвам иткән булыр иде, билгесез. Больницага яшь бер кыз баланы алып килделәр. Кулдан бала төшертмәкче булган. Шуның нәтиҗәсендә күп кан югалткан бу кызны коткару өчен Сөмбел хәленнән килгәннең барысын да эшләде. Кан да салып карадылар. Тик соң иде шул. Ярдәм итә алмадылар. Яшь кызның гомере шулай üzелү бик тә аяныч иде. Теге вакытта аның гомере өчен Юрий Петрович күпме көрәште. Барыбер җиңде. Сөмбелне аякка бастырды. Ул исә кара тиргә батты. Ә коткара алмады. Сөмбел эшли башлаганнан соң булган беренче үлем. Бу хәл аны тетрәндерде. Үз бүлмәсенә бикләнеп, туйганчы елады. Мондый вакыйга аның башыннан да үтте. Әмма аны ниндидер мугҗиза коткарып калды бит. Кызның әнисенә ни дияргә, ничек күзенә карарга? Я Ходаем, үзең ярдәм ит. Үлем белән күпме генә очрашырга туры килсә дә, аңа күнегеп булмый. Җиңел генә үткәреп булмый. Табиб исән калганнар белән бергә кайгыра. Алар алдында үзен гаепле хис итә. Сызылып таң ата. Яңа көн туа. Кемнәргәдер шатлык, кемнәргәдер кайгы хәсрәт алып килә. Бу кыз өчен инде башка бер кайчанда таң атмаячак. Ул мәңгелек төн иленә китте. Урыны җмахта булсын. Шулай кызлар гомере чәчкә гомере. Кичтән үзәләр, иртәнгә сула. Ә сулгач, җиңел генә чыгарып ташлыйлар. Кемне гаепләргә? Үзүченеме? Өздерүченеме? Әгәр кыз исән калган булса, Сөмбел аңа үзенең үткәннәре хакында сөйләр, гаиләсе, балалары белән таныштырыр. Бу тормышның матур яклары да барлыгын, мәхәббәтнең татлы көннәрен, төннәрен аңлатыр иде. Бер ни аңларга өлгермичә дөньядан китеп барган кыз бала өчен йөрәге әрнеде. Сөмбел утны кабызмыйча гына тәрәзә янында озак басып торды. Сызылып аткан таң яктысында тәрәзәдән таныш машинаны күреп, күңеле күтәрелеп китте. Я Ходаем, әлдә син бар бу дөньяда. Сөмбел киенеп урамга чыкты. Байрасны йоклыйдыр дип уйлап, әкрен генә машинага якынлашты. Юк, Байрас йокламаган. Сөмбелнең каршысына чыгып басты. Аның талчыккан йөзендә ару, борчылу чагылды. Авыр чакта ире аңа һәр вакыт ярдәмгә килә.
Менә бүген дә Сөмбел өчен борчылган, көткән, матур зәңгәр күзләрдән аның ичке дөньясын укырга була. Анда күпме наз, ярату. Сөмбел каршысында басып торган иренә яшьле күзләре белән карады. Байрас, әлдә ярый син бар бу дөньяда. Мин бит синнән башка бер көн дә яши алмыйм. Дөньядагы иң матур күзләр, иң татлы иреннәр синдә генә, кадерлем. Мин сине үлеп яратам. Бик күптән яратам. Мин сине бер кемгә бирмәячәкмен. Гомер белән үлем каш арасы. Аның һәр мизгелен матур итеп, кадерләп яшәргә кирәк. Бу сүзләрне ишетер өчен Байрас һәр төнне шушы тәрәзә каршында кунарга әзер иде. Әллә таң кинәт атты, әллә йөрәге күптән көткән шифасын алды. Дөнья яктырып киткәндәй тоелды. Байрастан алырга куркып, хатыныннан күзен ала алмады. Аның күзләре күктә кабынган ике йолдыз булып ялтырады. Тагын бер генә кабатлашы, Сөмбел. Синсез бу дөньяда яшәүнең мәгънәсе юк. Син миңа шушы яңа аткан таң кебек кирәк. Мин сине бер кайчан бер кемгә алыштырмыйм. Син минем иң кадерле кешем. Байрасның күзенә яшь тулды. Ул хатынын кайнар кочагына алып, сөякләрен шыгырдатып күкрәгенә кысты. Алар шулай сүзсез генә кочаклашып, бик озак басып тордылар. Ике йөрәк бергә кушылып типкән чакта сүзләр урынсыз. Сөмбел, Сөмбелем минем, күктәге буй җитмәс йолдызым. Ул аның иреннәрен эзләп тапты. Йыллар белән матурлыгын да, тәмен дә югалтмаган шия кебек иреннәр бу иртәдә тагын аныкы. Ул аларны үлгәнче яратып туймаячак. Ике ел дигәндә күмәкләп тырыша торгач, Булатның өе әзер булды. Алар хәзер Байрасларның күршеләрендә яшиләр. Фәридә башта Сөмбелгә күрше булып бармыйм дип киреләнсә дә, Булат бармасаң кал дип үзе генә күчеп чыкты. Фәридә ялгызы нишләсен? Яши торгач, Булат кебек ирләрнең урамда унап ятмаганын яхшы аңлады. Яңа өйгә яңа хуҗабикә табылмагае дип, җыенып үзе килде. Фәридәнең күчеп килүен белгәч, Сөмбел Айсылуга абыйсы белән апасын үзләренә кичке ашка чакырып чыгарга кушты. Фәридә керергә теләмәсә дә, Булат җыенгач каршы төшмәде. Аның ире монда күптәннән үз кеше икән. Сөмбел белән күптәнге дуслар кебек сөйләшәләр. Фәридә ни әйтергә, үзен ничек тотарга белмичә, бер читтә тыныч кына утырды. Азамат һәр вакыттагыча кысыла-кысыла Булат абыйсы янына кереп утырды. Фәридә астан гына өстәл артындагыларны күзәтте. Азамат үскән саен Булатка охшый бара. Тик чәчләре генә озын. Әти, иртәгә Ахунга бабай янына кайтып килим әле. Менә Булат абый да кайта дип, Азамат иң башы белән Булатка төртте. Булатка ризалашырга гына калды. Иртәгә шимбә. Азамат кичке уенга кайтырга ашыга. Нигә кайтасыз дип сораган булды Байрас, сәбәбен бик яхшы белсә дә. Эй, бабай кайтырга кушкан, эш күп ди. Азамат ярдәм сорагандай Булатка карады. Әйе, диде Булат кызарып. Син бит иртәгә бер кая бармыйм. Әйберләр ташыйбыз дигән идең түгелме дип сүзгә Фәридә кушылды. Кайгырма, Фәридә апа, ташырбыз. Без кичкә генә кайтабыз, анда бабай көтә. Байрас тыңлап торды да, кичке уенга Булат абыеңны гына йөрткәнең җитмәгән. Хәзер инде бабаң да сезгә йөрә башладымы? Эй, мескен әти, аның кебек картлар йоклаганда ул кичке уенга йөри күрәсең дип көлеп җибәрде. Сөмбел дә елмаеп куйды. Ул Булатның улын авылга алып кайтып йокламыйча төн буе Азаматны көтеп утыруын бик яхшы белә. Улым, имтиханга әзерләнер идең.
Сөмбелнең улы белән кара-каршы утырып, ныклап сөйләшәсе бар. Тик нәрсәдән башларга белми. 10 ел вакыт үтеп китте. Улы үсеп җиткән егет булды. Йөзе Булатка охшаса да, елгырлыгы белән байраска тарта. Кызлар башын бик иртә әйләндерә башлады. Авылга ашкынуы шуның өчен генә. Ахун зур авыл, яшьләр күп, кызлар шибәр. Улының китәр көннәре якынлашуын уйласа, Сөмбелнең күзенә яшьләре тула. Ярый, авылдан килгәч сөйләшермен. Бүген Фәридә белән сөйләшергә кирәк дип күңеленә салып куйды. Барсы да ашап-эчеп, өстәл яныннан таралышкач, Фәридә, син уңайсызланып торма. Без бит синең белән туганнар гына түгел, ут күршеләр дә. Без Байрас белән төрле вакытта кайтабыз. Шуңа күрә Айсылуга күз колак булып торырсың инде. Безнең ишекләр сезгә һәр вакыт ачык. Миңа ачу үпкә саклама. Тату яшик. Кайчан телисең, шунда рәхим ит. Фәридә Сөмбелнең сүзләреннән сикереп төшмәсә дә, аңа монда бар нәрсә ошады. Өйдә ялгыз утыру түгел. Әкренләп күнекте. Сөмбел генә үз-үзенә урын таба алмый йөри. Озакламый аның улы, күз карасы, төп йортны ташлап чит җирләргә китәчәк. Июльдә Әнвәр абыйсы белән Галимә апасы Азаматны алып китәргә кайтачаклар. Сөмбел кич белән улының бүлмәсенә керде. Әйдә, улым, зурларча бер сөйләшик әле дип сүз башлады. Зур әтиеңнәрдән хат килде. Алар сине алып китәргә кайтачаклар. Синең киләчәгең алар кулында, ә аларның киләчәге синең кулыңда. Үткәннәребез белән без аларга бурычлы. Шуңа күрә, улым, син олы юлга җыен. Син укырга тиеш. Әни, мин барысын хәтерлим. Тик минем сездән аерыласым килми. Мин бер нәрсәне аңламыйм. Ни өчен без анда яшәдек? Әти ничек җибәрде? Ник син аларга сүз бирдең? Сөмбел улын кочаклап алды. Минем бик укыйсым килде. Әтиеңнән качып киттем. Шулай килеп чыкты инде, улым. Сөмбел улын ни кадәр яратса да, бөтен дөреслекне аның каршында ачып сала алмый. Соңрак бәлки үзе аңлар. Хәзер белсә, Булатны кичермәячәге күренеп тора. Улым, миңа рәнҗимә. Яшь чакта барысын да уйлап бетереп булмый. Ул вакытта минем өчен бердән бер юл шул иде. Биргән сүз ул, алган бурыч шикелле. Гомер буе өстеңдә асылынып тора. Мин алган бурычны сиңа түләргә туры килә. Нык бул, ир бул, ләкин үтенечемне кире какма, балам. Миңа да җиңел түгел. Күз алдымнан югалсаң, ничек яшәрмен? Алар кочаклашып, уйга батып бик озак утырдылар. Күп нәрсәләр турында сөйләштеләр, елаштылар. Азамат әнисенә күз яшьләрен күрсәтүдән оялып, гаражга, тимер томыр арасына чыгып китте. Аңа җиңел түгел. Аның монда сөйгән кызы, дуслары кала. Булат абыйсы бер үзен ишләр. Тагын эчә башласа, кем коткарыр? Теге вакытта Азамат аны гел саклап йөрде. Әнисе күрмәсен дип, я печәнлектә, я чуланның караңгы почмагында яшереп йоклатты. Нишләптер, Булат абыйсы аның әнисеннән курка иде. Берсендә Булат абыйсын печәнлеккә алып кергәндә әтисенә эләктеләр. Әтисенең күз карашыннан аның ни әйтәсен аңларга өйрәнгән Азамат үзен гаепле итеп хис итте. Әтисе күп сөйләшми. Әйткән сүзе алтын бәһасенә тора. Әнигә әйтмә инде, әти, дип бик озак ялварды. Абыйны эчүеннән әниең генә туктата ала, диде нишләптер әтисе. Кем ташлатса да, эчүеннән туктады Булат абыйсы. Шулай да яңадан эчә башласа дигән уй һич тынычлыкта калдырмады Азаматны. Мин киткәч, кем карар аны? Нинди уйлар басты башыңны? Эндәшәм, ишетмисең. Булат абый, 2 атнадан мин китәм. Кая, озаккамы? Белмим. Әни бөтенләйгә ди. Ничек бөтенләйгә? Кая китәсең? Диде Булат көтелмәгән җаваптан аптырап. Шулай, әни сүз биргән. Мин зур әтиләрдә укырга, яшәргә,
Аларны үлгәнче карарга тиеш. Белмим, нигә тибезне анда җибәргән, ник мине әби алып калмаган. Менә хәзер гомер буе яшәй инде читтә. Минем китәсем килми. Әни барырга кирәк ди. Булат ни әйтергә белми катып калды. Баланың сүзләре аяз көндә яшен шартлау белән бер иде. Мин әниең белән сөйләшимме? Бәлки җибәрмәс, кире уйлар. Юк, әни биргән сүзендә тора торган кеше. Әйткән сүз алган бурыч ди, үтәргә кирәк. Менә бер үзең каласың, Булат абый. Булат авыр сулап: "Алай итмә, улым, булай да авыр", диде Азаматны юатырлык сүз таба алмыйча. Булат барыбер Сөмбел белән сөйләшеп карарга уйлады. Бакчада эшләп йөргән Сөмбел янына керде. Сүзен нидән башларга белми, "Сөмбел" дип туктап калды. Ялварып күзләренә карады. Сөмбел аның нәрсә әйтергә теләгәнен шунда ук аңлап алды. "Кирәкми, Булат, миңа да җиңел түгел. Икенче яктан кара. Башкалар армиягә китәчәк, ә ул укырга. Ни аермасы бар? Бик сагынсаң, янына барырга була" дигән булды. Үзенең исе тавышы калтырады. Күзләре яшьләнде. Булат тамагына утырган төенне йотып, аның китәсе килми дип, улын якларга тырышты. Теге вакытта минем дә китәсем килмәде. Ул чакта син мине туктатмадың. Хәзер соң инде. Мин биргән сүземнән кире кайтмаячакмын. Сөмбел үзе өчен күптән инде барысын да хәл итте. Азамат киткәч бүлмәсе бушап калачак. Аны сагынып акылдан язарга мөмкин. Ул бит балакайын ары үтсә дә, бире килсә дә, башыннан сыйпап калырга гадәтләнде. Улы җиткән егет булуга карамастан, рәхәтләнеп иркәләнә, үзе дә әнисен кочаклап үбә. Булар барысы да сагынып искә алырга гына калачак. Шуңа күрә бу зур өй бушамасын дип, үз теләге белән авырга узды. Ләкин беркемгә белгертәсе килмәде. Дөресрәге, улыннан уңайсызланды. Байрас белсә, тагын кайгыра башлар дип курыкты. Көткән көн килеп җитте. Әнвәр абыйсы белән Галимә апасы кайттылар. Аларның кайтуы олы бер бәйрәм булды. Галимә апасы Сөмбелләрнең мул тормышына сокланып туя алмады. Кич икәү генә калгач, сеңлесеннән: "Я үскәнем, ничек соң тормышлар? Шибәр ир белән яшәүләре авыр түгелме?" дип көлде. "Үзең күрәсең, Галимә апа, ышанып яшәгәч, әллә ни авырлыгы юк." "Күрәм, мин синең өчен бик шат. Дөньяңны бик матур кыргансың. Оҗмах ясы. Эш ягы ничек?" "Җиңел түгел, апа. Бөтенесе миңа карап тора. Карт укытучым Гүриясе булгач, әллә ни таяныр кешем калмады. Сезнең өйрәткәннәрне һәр вакыт истә тотып, сезгә рәхмәт укып эшлим. Шулай да миңа остаз бик кирәк шул. Сез киткәнче күп мәсьәләләрне хәл итәсем килә." "Яхшы, үскәнем. Сорауларыңны бергә хәл итәрбез. Барысында үзем беләм дисәң, ышанмас идем. Чын күңелдән тырышып эшләгән кешенең соравы күп була. Димәк, эшеңне яратып башкарасың. Безнең тырышлыклар юкка китмәгән." "Юк, апа, бушка түгел. Мин гомерем буе сезгә рәхмәтлемен." Бу өченчесен кайчанрак алып кайтырга җыенасың?" "Галимә апа, синнән бер нәрсә яшереп булмый. Юкка гына 40 ел хатын-кызлар табибы булып эшлиммени мин." "Мин сине көттем, апа. Тик зинһар беркемгә сиздерә күрмә." Икенче көнне алар Сөмбел эшләгән больницага килделәр. Кечкенә Учалы шәһәре өчен җинак мәһабәт бина урман янында урнашкан. Буларның берсе дә Галимә апа күзеннән читтә калмады. "Бигрәк тә матур җирдә эшлисең. Нинди чисталык, тынычлык, урманы гына ни тора. Зур шәһәрләрдә мондый тынлык юк шул." Сөмбел аны үз бүлмәсенә алып керде. Берничә авыру тарихы белән таныштырды. Сөйләшәсе, киңәш сорыйсы мәсьәләләре бик күп иде. Галимә апа иң беренче эш итеп Сөмбелне карады. "Мин сине китәр алдыннан кабат карармын" дип, төгәл бер сүз әйтмәде. Кабат карагач, Галимә апа: "Сөмбел, бәлки үзең дә сизәсеңдер.
Монда 2 йөрәк тибә. Игезәкләр булачак. Ахырга кадәр күтәрә алырсыңмы икән? Яраларың иске булса да зурлар. Вакытыннан алда ачылу куркынышы бар. Авыр операцияларга алынма, үзеңне сакларга тырыш. Әгәр каршы килмәсәң, бәбиләтергә үзем киләм. Иреңә яңа елга бүләк булыр дип, сеңлесен шатландырды. Сөмбел бик канәгать елмаеп куйды. Ире белми шул әле. Белсә, хәзер ширли башлаячак. Ул һәр вакыт мине үләр дип курка. Әле икәү икәнен белсә, каравыл кычкырыр. Ул Байрасның йөзен күз алдына китереп, кычкырып көлеп җибәрде. Сөенер диме, апа? Коты алыначак. Берүк әйтми тор. Сез киткәч үзем әйтермен. Минем бит җиткән улым бар. Аңардан уят. Әйт әле, Сөмбел. Син бәхетлеме? Бик бәхетле, апа. Байрас кебек ирләр күбрәк булса, күпме хатын-кыз бәхетле булыр иде. Минем аңа бер малай бүләк итәсем килә. Азаматның да бүлмәсе буш тормасын. Яхшы эшләгәнсең. Андый сау сәламәт ирләрдән күбрәк тусын иде әле үзләре кебек таза, нык балалар. Бу дөнья күпкә ямьлерәк булыр иде. Сөмбел вакытны күпме генә сузарга тырышмасын, улы китәсе көндә килеп җитте. Өй ише иртәдән ыгы-зыгы килде. Булат бер керде, бер чыкты. Үз-үзенә урын тапмады. Шиләбегә кадәр озатасы булгач, ул да юлга җыенды. Байрас, син әнисе өйдә кал инде. Абый барсын дигәч, Сөмбел улы белән өйдә генә хушлашты. Улым, яхшы кеше бул. Йөземә кызыллык китермә. Укы, зур кеше бул. Яманнан ерак тор. Безне онытма дип, улының күкрәгенә башын салды. Хәерле юл, улым. Китәр сәгатең җитте. Сөмбелнең йөрәге сыкрады. Ул бит улы белән ниләр генә күрмәде. Ләкин аларның бер кайчан аерылышканнары булмады. Баш бала гына шулай кадерле микән? Әллә кайсы китсә дә шулаймы? Баскычтан төшкәндә аның йөзе аппак иде. Галимә апасы хәлен аңлап тизрәк дару каптырды. Тынычлан, ярамый булай. Карыныңдагыларны уйла. Әйдә, кирип ят дип кертеп яткырды. Сөмбел елап яткан җиреннән йокыга китте. Азаматны озатып кайткан Байрасны каршы алучы булмагач, ул бүлмәләр буйлап хатынын эзләп китте. Азамат бүлмәсендә йомарланып яткан Сөмбелгә сокланып карап торды. Еллар ямсезләмәде хатынын. Киресенчә, сабырлык, сөйкемлелек өстәде. Ярый, йокласын. Уятмыйм. Аңа бүген бик авыр. Айсылуны Фәридә алып чыккан күрәсең, өйдә күренми. Байрас Сөмбелне уятмаска тырышып, әкрен генә беренче катка аш бүлмәсенә төшеп утырды. Чәй куйды. Ул бүген үзе дә бик арыды. Учалы Шиләбе арасы якын юл түгел. Азаматның өйдән чыгып китүе авыр тәэсир калдырды. Көндә күз алдында йөргән балаңнан аерылу бик кыен икән. Шулай уйларга батып утырып, хатынының икенче каттан төшүен ишетмәде. Сөмбел аның янына килеп утырды. Алар сүзсез генә бер-берсенә карашып тордылар. Байрас кулын сузып, кил әле үземә. Әллә сине күрмәгәнгә ай булды инде, сагынып беттем дип, хатынын алдына утыртты. Чәчләреннән сыйпап, күзләреннән үпте. Өстәл артында утырганда, әллә ничек серле итеп елмаясың. Күзләрең белән мине әллә кайларга чакырасың. Ит улы кеше булмаган булса, мин сине шунда ук яраткан, я йокы бүлмәсенә алып менеп киткән булыр идем. Хәзер нәрсә комачаулый? Чынлап та без икәү генә бит, диде дә Байрас. Хатынын шашып-шашып үпте. Яратып туя алмады. Сөмбел, бер вакыт шушы иркен өйдә икәү генә утырып калырбыз микән? Гомер ничек тиз уза? Тагын 6 елдан Айсылу чыгып китәр. Без бу зур өйдә нишләрбез? Сөмбел серле итеп елмаеп иренә карады. Берсе китсә, икенчесе килер.
Кайчан була бит әле ул? Яңа елга әтисе. Алла теләсә, Азаматның бүлмәсе буш булмас. Ник алай дисең? Кем килә? Сөмбел елмайып Байрасның кулын үзенең ишенә куйды. Кем икәнен белмим. Әмма мин сиңа охшаган малай алып кайтырга телим. Кирәкми димә. Сөмбел иренең күзләренә карады. Сизмисеңмени? Күрмисеңмени, әтисе? Байрас бу сүзләрне ишеткәч, таш кебек катып калды. Зур итеп ачылган күзләре белән хатынына текәлде. Бираздан телен көчкә әйләндереп: "Сөмбел, ни сөйлисең? Кирәкми. Бер исән җирең юк бит", дип кенә әйтә алды. Сөмбел Байрасның куркынган кыяфәтеннән көлеп җибәрде. "Тагын чирли башладыңмы, куркак куяным? Курыкма. Минем әле кисәр урыным бар. Бер бәби алып кайтып сөендерим үзеңне. Синең өчен тәнем дә, җаным да жәл түгел", дип иренең муеныннан кочаклап алды. Байрас хатыны тагын бер бала табар дип уена китермәгән иде. Шуңа бу хәбәрне ничек кабул итәргә белми аптырап калды. Әйтер сүз тапмады. Күңеле тулды. "Сөмбел, ни өчен шундый авыр газапка барасың?" "Мин сине бик яратам. Яраткан кешеңнән бала табу үзе бәхет. Яраткан ярыңны сөендерү тагын бер бәхет. Мин синең өчен куркам. Үзең күрәсең, сөенә дә алмыйм. Шул куркуым аркасында чын жүләргә әйләнәм. Син бәбиләп өйгә кайтканчы котым алынып яшим. Сөмбел, кадерлем, син шундый кечкенә. Син минем йолдызым." Байрас хатынын кадерләп кенә күтәреп, үзләренең йокы бүлмәсенә алып менеп китте. Бик кадерле иде аңа хатыны. Худайдан ялварып, сырап, көтеп алган мәхәббәте. Әйе, ул бик бәхетле ир. Менә хәзер алар өенә тагын шатлык килергә тора. Килсен. Бәхете белән килсен. Тик сөекле хатыны гына исән булсын. Байрас шул көннән башлап хатынын ничек сакларга белмәде. Өрмәгән җиргә утыртмады. Аның зәңгәр күзләре һәр вакыт җитди, тынгысыз күзләрендә Сөмбел өчен борчылуы күренеп тора иде. "Әтисе, елмай әзрәк, курыкма, сүтелмәм", дип хатыны аны тынычландырырга тырышты. "Алла сакласын, әнисе, сүтелә күрмә. Булай да ул яраларга ничек түзәсеңдер. Синең кебек яклаучы, саклаучы булганда, ник түзмәскә? Түзәм, әтисе, түзәм." Барысына түзде Сөмбел. Карындагы балалар көн белән түгел, сәгатьләп үстеләр. Бер ай дигәндә Азаматтан хат килде. "Әни, минем өчен борчылма. Миңа бу шәһәр бик ошады. Мондагы табигать искитмәле, матур, җылы, бик күп төрле җиләк-җимеш агачлары үсә. Ләкин шулай да, әни, син пешергән ипи белән токмачлы ашны сагынам. Сездә көздер инде, бу якларда һаман җәй. Белмим, кышсыз ничек яшәрмен. Янымда булган чакта бер ни сизмәгәнмен, әнием. Нинди кадерле син миңа. Ашыйбыз, уйныйбыз, йөгерәбез. Башта төрле уйлар. Тормыш гел шулай барыр кебек тоела. Хәзер мин һәр вакыт сезне уйлыйм. Яныңда булсам, үзеңне 100 тапкыр кочаклап үбәр. Әни, син минем дөньядагы иң кадерле кешем дияр идем. Монда тәмле ашыйм, йомшак та йоклыйм. Тик башымнан сыйпарга синең кулларың җитми, әнием." Сөмбел улының хатын йылы-йылы укыды. Күңеленнән аның белән сөйләште. "Түз инде, балам. Мин синең хәлләреңне бик яхшы аңлыйм. Мин аңламый, кем аңласын син, улым? Чит илнең чәчкәләре матур булса да, туган якның әреме дә тәмле." Ашыгып Булат килеп керде. "Айсылу, Азамат абыйсыннан хат бар дигән иде." Сөмбел күз яшьләре аша елмаерга тырышты. "Әйе, бар. Менә монысы сиңа дип язылган", дип Булатка аерым бер конверт сузды. "Алып чыгып укыйм әле." Син ник елап утырасың? Бала туган ягын сагына. Миңа бик таныш бу хәлләр.
Түзәргә кирәк, диде дә, авыр гына урыныннан торып китте. Аңа карап торган Булат үз күзләренә ышанмыйча кабат Сөмбелгә текәлде. Сөмбел, диде ул күзен аңардан айыра алмыйча. Сөмбел Булатның ни әйтергә теләгәнен бик яхшы аңлады. Уңайсызланып, битләре кызарып чыкты. Кулы белән эчен каплады, җилкәсен җыерды. Ник аптырыйсың? Шулайрак хәлләр. Бу зур өйдә икәү калсак, нишләрбез? Булат ни әйтергә белмичә, "Әйе шул", дигән булды. Тиздән Азаматка 17 тула. Сөмбел бала табарга җыена. Ярамый дисәләр дә таба бирә. Бу минутларда ул әллә үзен жәлләде, әллә энесеннән көнләште. Шулай бераз таптанып торды да урамга чыгып китте. Чыккач та зиһенен җыя алмый торды. Башында һаман бер уй кайнады. Сөмбел тагын бала алып кайта. Аларга Сөмбел тапкан балалар белән юанырга гына кала. Булат ничә еллар инде кайчандыр югалткан мәхәббәтенең кечкенә ачкынында җылынып яши. Сөмбел сабыр, акыллы хатын. Килгән һәр кешене якты йөз, хөрмәт белән каршы ала, затып кала. Алар бөтенесе шул кечкенә Сөмбел җылысына сыенып яшиләр. Булат аны ерактан күзәтеп, аңа сокланып яши. Еллар үткән саен Сөмбелнең сөйкемле яклары гына ачыла бара. Булат көндә энеләренә юкны бар итеп кирип чыга. Сөмбел аны кичерде. Чөнки аның мәхәббәте хәзер байрас. Ул аңа яратып, әйе әтисе дип күзләренә генә карап тора. Булат буларның барысын астан гына күзәтә. Әтисе дигән сүзне аңа һич кайчан беркем әйтмәячәк. Булат үз уйларына чумып, утын сараенда бик озак утырды. Өйгә керсә, Фәридә барысын аңлар шикелле тоелды. Ул кинәт кесәсендәге хатны исенә төшерде. Ашыгып улының хатын укып чыкты. Булат абый, барыгызны да шундый сагындым. Ничек түзәргә инде? Син мине мотоциклны майлап караштырып тор. Эх, Булат абый, ахунга тагын бер генә кичке уенга кайтыр идем дигән. Ике бит тутырып язган хатны укыганда, Булатның улын жәлләп, йөрәге әрнеде. Эй, улым, синнән башка миңа да бу дөнья ямьсез шул. Әниең түзәргә кирәк ди. Түзик, улым. Ул түзә. Без дә түзик. Сөмбел беренче кар белән ялга чыкты. Курыкканга куш күренә ди. Байраска хатыны ойлап түгел, көнләп юаная барган шикелле тоелды. Иске яралары сүтелә күрмәсен дип курыкты. Декабрь башында түзмәде, Галимә апага шалтыратты. Апа, кыен булса да килеп җит. Сөмбел тау хәтле булды. Зинһар ярдәм ит дигәч, Галимә апалары озак көттермәде, кайтып та җитте. Сөмбелне ике атна урыныннан торгызмады. Үзе карады. Чынлап та куркырлык сәбәпләр бар иде. Иске яралар тартылган, юкарган. Декабрь урталары җиткәч, урындагы табиблар белән киңәшеп, вакытыннан алдарак булса да бәбиләтергә уйладылар. Сөмбел байраска операция көнен әйтмәүләрен үтенде. Ире булай да больница юлын көненә әллә ничә тапты. Операция икәнен белсә китмәс тә. Иртән байрас килеп киткәннән соң Сөмбелне операциягә алып керделәр. Галимә апасы, ирен килгәнче өлгерәбез дип елмайды. Әйе, өлгерделәр. Дөньяга сау сәламәт ике малай аваз салды. Сөмбелнең теләге кабул булды. Иренә яңа ел бүләге әзер иде. Эштән соң килгән байрасны Галимә апасы ак халатларга урап чорнап, Сөмбел яткан палатага алып керде. Яңа гына наркоздан айнып күзен ачкан Сөмбел авызына маска, башына ак башлык, өстенә ак халат кигән иренә карап: "Син нинди матур доктор булыр идең" дип елмайды. "Юк, монда миңа ярый торган халат юк. Аннары үзең дә беләсең, энәдән куркам ич мин." "Хәлең ничек?" дип кулын Сөмбелнең иченә куйды. Ничек куйды, шулай тартып алды. "Сөмбел", диде хәле бетеп.
таптың дамы? Аларны читтән күзәтеп торган Галимә апа елмаеп, Байрасны кулыннан җитәкләп, ике кечкенә кровать янына алып килде. Менә күр хатыныңның яңа ел бүләген. Кайсысы безнеке? Икесе дә сезнеке. Ничек, икесе дә? Байрасның гаҗәпләнүдән түгәрәкләнгән күзләрен күреп, Галимә апа кычкырып көлеп җибәрде. Нигә аптырыйсың? Мондый хәлләр еш була. Байрас бер балаларга, бер Сөмбелгә карады. Икәү булганнармы? Я Ходаем, Сөмбел, ничек түздең дип, карават янына килеп тезләнде. Әнисе, ничек түздең? Яраларың авыртадыр. Нигә тисе кемнәр дип сорамыйсың? Кемнәр булса да яры, иң мөһиме, үзең исән калгансың. Икәү дигәнгә башка сыймый. Ул торып, яңадан балалары янына килде. Аларга заклап карап торды. Чынлап та, кемнәр соң булар? Малайлар, әтисе. Икесе дә малайлар. Берсе кыз булса да яхшы булган булыр иде. Кызлар әтиләрен күбрәк яраталар бит. Ярар инде. Рәхим итегез безнең дөньяга, балалар, дип елмаеп, Сөмбел янына килде. Әнисе, күпме рәхмәтләр әйтсәм дә аз булыр төсле. Ходай сине миңа үзе бүләк итте. Мин синең яныңда бик бәхетле. Синнән башка тормышымны күз алдына да китерә алмыйм. Син минем иң кадерле кешем. Әнисе, мин кайтып, Айсылуны, әтиләрне, абыйларны сөендерим әле. Бүген бит дөньяга Арсланов нәселенең дәвамчылары туды. Нинди шатлыклы көн. Сөмбел, син минем батырым, мәхәббәтем минем, кара карлыгачым минем. Байрасның шатлыгы эченә сыймады. Сөмбеленең аңа нинди зур бүләк ясаганын бөтен барлыгы белән аңлады. Сөенеченнән күзләре ялтырады. Сөмбел иренә карап сокланды. Байрасның егетләрчә төз басып, матур башкайын горур тотып йөрүе, һәр сүзен өздереп сөйләшүе, зәңгәр күзләре, назлы елмаюы, тезелеп торган аппак тешләре, ияк очындагы кечкенә чокыры, барысы да Сөмбел өчен кадерле, якын иде. Яшьтән җитәкче урыннарда эшләгәнгәме, кайберәүләргә ул кырыс кебек тоела. Чөнки үзенең бер карашы белән теләсә кемне бик тиз урынына утырта. Әйткән сүзендә тора белгәне, кешене рәнҗетмәгәне өчен директорлары лаеклы ялга киткәндә үз урынына Байрасны тәкъдим итте. Хезмәттәшләре каршы килмәде, бер тавыштан аны җитәкче итеп сайладылар. Байрас: "Әнисе, директор хатыны буласың киләме?" дигәч, Сөмбел: "Юк, Байрас хатыны гына буласым килә", дип көлде. Башкаларга кырыс кебек күренсә дә, Байрас нечкә күңелле, гаилә җанлы кеше. Сөмбел өчен ул диңгез уртасындагы маяк. Бала табып бер атна үткәч, Сөмбел янына аның урынына калган бүлек мөдире килде. Бер яшь хатын баласыннан баш тарта, хәтта имезергә теләми. Нишлибез? Ташлап чыгып качмагае. Ире бармы? Юк, ирсез тапкан. Әнисен чакыртып сөйләшегез. Әни алырга кушмый ди. Ярый, иртәгә үзем кирип сөйләшеп карармын. Нишлисең? Дөньяда күкләр бетмәгән шул. Икенче көнне Сөмбел кыз яткан палатага керде. Шәфкать туташы ымлап кына кыз яткан урынга күрсәтте. Исәнме, үскәнем? Синең белән сөйләшәсем килә. Бәйләнмәгез миңа. Минем беркем белән сөйләшәсем килми. Әгәр башкалар алдында сөйләшәсең килмәсә, әйдә минем белән. Кыз теләр-теләмәс торып басты. Озын буйлы, кара бөдрә чәчле, шомырт кара күзле бу кыз бик чибәр иде. Ул Сөмбел артыннан иярде. Алар икенче палатага керделәр. Утыр әйдә. Сөйләшик әле. Сеңлем, ник син балаңны имезергә теләмисең? Сезнең минем баламда ни эшегез бар? Үскәнем, мин шушы больницада 10 ел эшлим. Шул вакыт эчендә әле беркемнең дә бала калдырып чыкканын күргәнем булмады. Син минем олы улым белән бер яшьтә генә бит.
Кем сине олылар белән болай дорфа сөйләшергә өйрәтте? Үзең коткарыгыз дип килгәнсең. Хәзер котылгач, яхшылап сөйләшәсең дә килмиме? Мин баланы алмыйм. Мин әле яшь. Кая куйым ул баланы? Әни бала күтәреп кайтмады иде. Әтисе? Аның үзенең гаиләсе бар. Ул барыбер миңа өйләнмәячәк. Аңа кирәкмәгәч, миңа да кирәкми. Нигә алайса, 2 айлык чагында котылмадың? Аборттан соң башка бала булмаска мөмкин диделәр. Соңрак кияүгә чыккач, бәлки бала кирәк булыр. Әлегә кирәкми. Балаңның атасын яратасыңмы? Яратам кебек инде. Яраткан кешедән тапкан баланы да яраталар бит. Баланың атасы сиңа ничек карар? Мәхәббәтегез нишләр? Бала кем кулларына эләгер? Син бу хакта уйлыйсыңмы? Китапта гына ул мәхәббәт. Яратса хатыныннан аерылыр иде. Ул хатыным, балаларым ди. Яшәсен шунда үзенең корт шайтаны белән. Ник соң гаиләле кеше белән чуалдың? Гаиләсе, балалары бар икәнен белмәдеңме? Белдем. Аның акчасы күп, машинасы шәп. Туйдырды бу хәерчелек. Бала тапсам өйләнер дип уйладым. Ул миңа аборт ясат дип акча бирде дә, гаиләсе белән ялга китеп барды. Акчасын туздырдым, баласын калдырдым. Тыңла әле мине, сеңлем. Бала ул песи баласы түгел. Син тапкан баланы кем карарга тиеш дип уйлыйсың? Кем имезергә тиеш? Ул бит аш. Менә син үзең кайчан телисең, шунда ашыйсың. Аның ни гаебе бар? Бөтен кеше яңа елга өйләренә кайтып китәчәк. Ул ялгызы монда калырмы? Аның теле булмаса да, ул үзенең йөрәге белән синең шушы кыланмышыңны сизә. Рәнҗер дип тә уйламыйсыңмы? Бала каргышыннан да курыкмыйсыңмы? Киләчәктә олы мәхәббәт килер. Юлыңда яхшы кеше очратырсың. Ул сине дә, балаңны да яратыр. Калдырма балаңны. Син үзең дә әниеңнең күкрәк сөтен имеп үскән кеше. Үкенерсең бер вакыт, соң булыр. Яраткан кешең моны белсә, үзеңне ташлап китәр. Вакыт узар, олыгаерсың, акыл җыярсың. Менә шул чак балаңны эзли башларсың. Минеке түгел микән дип, урамдагы һәр баланың күзенә карарсың. Таба алмассың. Чәчеңне йолкып еларсың. Кияүгә чыгып башка балаларың булса да, беренче балаң җаныңа тынгылык бирмәс. Төшләреңә кирип йөдәтер. Балакаем, акылыңа кил. Үкенерсең. Оппа, җанымны талкыма. Баласыз хатыннар бетмәгән, берәрсе алыр да үстерер. Бик жәлләсәң үзең ал. Мин 17 яшемнән бала карап өйдә утырырга җыенмыйм. Кемгә кирәк шул алсын. Эзләрсең. Ничек кенә эзләрсең? Менә шунда елап минем яныма килерсең. Баламны бер генә күримче диярсең. Соң булыр. Алучылар булыр. Алырлар да үз кызлардай кадерләп үстерерләр. Бәлки ул киләчәктә зур кеше булыр. Әти-әнисе аның белән горурланыр. Яшьлектәге хаталарың йөзе белән газап булып кайтыр. Мин ул чакта берни белән ярдәм итә алмам. Яхшылап уйла. Син хәзер бала түгел. Син хәзер ана. Уялма да, курыкма да, буласы булган. Балаңны ташлау тормышыңдагы иң зур хатаң булыр. Уйла, әле соң түгел. Уйладым инде, күп уйласаң тиз картаясың. Мин бу хакта башка сөйләшергә теләмим, диде дә, кыз ишекне шапылдатып ябып чыгып китте. Эх, җүләр яшьлек. Бик сөйләшәсең килер. Соң булыр. Галимә апасы бу сөйләшүгә катнашмады. Сөмбел хаклы. Соңыннан күпләр үз балаларын эзлиләр, үкенәләр, елыйлар. Ходай андыйларга җәзасын каты бирә. Аларда аналык хисен уятып, җан тынычлыкларын ала. Менә шул вакытта күк аналар өчен кыямәт көне башлана. Галимә апа, шәфкать туташына әйтегез.
ул баланы монда алып килсен. Карыйм әле. Ни уйладың, Сөмбел? Мин ул баланы Булатларга алам. Аларга кирәкмәсә, үземә булыр. Ике янына берәү сыяр әле. Кечкенә төргәкне алып килделәр. Баланы кулына алу белән Сөмбел күз яшен тыя алмады. И сабыем, кил әле үземә. Ул баланы таратып бар җирен карап чыкты. Сау сәламәт бала. Юш чүпрәкләрен алыштырды. Өйдән алып килгән иң матур җылы чүпрәкләргә төрде. Күкрәгенә якын китерде. Бала шуны гына көткәндәй бик тәмләп, тагын кайчан эләгә дип ашыга-ашыга имәргә тотынды. Калсын монда. Алып китмәгез, диде баланы алырга кергән шәфкать туташына. Баланың әнисе белән дә, әбисе белән дә сөйләшү уңай нәтиҗә бирмәде. Кемгә кирәк, шул алсын, диделәр. Сөмбел байрасын көч-хәл көтеп алды. Ир башыннан сикерергә ярамый. Уртак салып сөйләшергә өйрәнгән Сөмбел. Әтисе, шушы баланы Булат белән Фәридәгә алыйк. Алар риза булмаса, үзебезгә алырбыз. Бигрәк жәл. Әнисе ташлап китте дигәч, Байрас баланы кабат-кабат килеп карады. Шул сабыйны ничек жәлләмичә ташлап киттеләр икән дип аптырады. Һәр баласы өчен җанын бирергә әзер торган Байрас, ярый әнисе, алып кайтыйк, ахырдан күз күрер. Миңа да абыйлар алдында читен, кешене үртәгән кебек бездә икәү, аларда берәү дә юк. Азамат киткәч, абый бөтенләй төшенкелеккә бирелде. Бәлки, аңа да жан керер. Яңа ел алдыннан Байрас Сөмбелне бер кочак бала белән больницадан алып чыкты. Айсылу бу хәтле баланы күреп: "Әнекәем, бу кем балалары? Кеше бер бала алып кайта, ә син 3 алып кайткансың", дип шаккатты. Менә башланды тамаша. Берсе еласа, икенчесе кушылды. Анысына өченчесе. Азаматның бүлмәсе дару, чүпрәкләр белән тулды. Бер көн эчендә 3 балага апа булган Айсылу, мин берсен генә карыйм дип, бер бәбине үз бүлмәсенә алып чыгып киткән иде, елагач кире кертте. Моңа кадәр әтисе белән әнисенең бер бөртек иркә кызы булып яшәгән Айсылу, бөтен игътибар бәбиләргә күчкәч, үзен кирәксез кебек хис итте. Кызының үпкәләгәнен иң беренче әтисе сизеп алды. "Кара әнисе, безнең Айсылу ничек зур үсеп китте? Сиңа булышчы, энеләренә апа булды." Сөмбел эшнең нидә икәнен аңлап: "Кил әле, кызым, син безнең иң матур, иң зур, иң акыллы кызыбыз бит. Менә энеләрең бераз үссеннәр, алар сине безгә караганда да ныграк яратачак. Апа, апа дип яныңнан китмәячәк, кызым", дип Айсылуны кочаклады. Әти-әнисе сүзләреннән Айсылуның кәефе күтәрелеп китте. Кичен хәл белергә дип Булат белән Фәридә керде. Башта җыелышып чәй эчтеләр. Байрас ничек сүз башларга белми хатынына карап алды. Сөмбел бераз уйланып торгач, кунакларны бәбиләр карарга дип өске бүлмәгә чакырды. Алар кергәндә кроватьта 2 кичкенә малай гына йоклап ята иде. Бәй, өченчесе кая? Кечкенә кызны Айсылу үз бүлмәсенә алып чыккан булган икән. "Кызым, ул курчак түгел, алай уйнама. Әйдә, кызым, бу бәбине Фәридә апаңа бирик. Аларга да кирәк бит", дигәч, Айсылу елмаеп: "Әйдә, бусы күбрәк тә елый", дип кечкенә кызны әнисенә бирде. Сөмбел баланы күтәреп Фәридә каршысына килеп баскач, аптырап калдылар. 2 малай дигәннәр иде ич. "Алыгыз шушы баланы. Аның бер кеме юк. Бала да, үзегез дә бәхетле булырсыз. Үстерегез, исем бирегез, иегезгә ям иңәр." Булат белән Фәридә көтелмәгән хәлдән аптырап, бер-берсенә карашып алдылар. "Алыгыз, абый. Ятим бала ул. Әнисе ташлап киткән. Сез алмасагыз, үзебез алабыз." Сөмбел әкрен генә баланы Фәридәнең кулына салды. "Ал, кызың булсын. Курыкма, үзем булышырмын. Икәү карарбыз." Ал биләүгә күз яшьләре тамды.
Фәридә кулындагы биләүне күкрәгенә кысты. Үзе ялварып Булатка карады. «Алыйк», диде күз яшьләренә буылып. «Миңа бала кирәк», дип пышылдады. «Минем дә әни буласым килә. Алыйк, Булат», дип ялварды. Һәр вакыт горур, үлсә дә күз яшен күрсәтми торган Фәридәне мондый хәлдә әле берәүнең дә күргәне юк иде. Хатынын жәлләп Булатның йөрәге әрнеде. Үзенең дә күңеле тулды. Тамагына утырган тиенне авырлык белән йотып, «Алыйк», диде. Фәридә күз яшьләре аша елмайды. «Син дә әти булырсың». Алар сораулы караш белән Сөмбелгә текәлделәр. Икесе бер тавыштан, «Безгә хәзер нишләргә кирәк?» Сөмбел белән Байрас өсләреннән зур йөк төшкәндәй җиңел сулап куйдылар. «Сезгә бик күп кагаз җыярга туры киләчәк. Фәридә бала белән өйдә утырыр. Әлегә мин имезермен. Үсә төшкәч үзегез ашата башларсыз. Азаматның бүлмәсе буш, шунда яшәп тора аласыз. Барыбер имезергә безгә керәчәксең бит. Бәхетле ата-ана булыгыз. Акыллы кыз итеп үстерегез. Сезнең иегез бала тавышыннан гөрләп торсын», дип елмайды Сөмбел. Менә шулай уйламаганда, көтмәгәндә Булатлар өенә дә җан керде. Алар бер атна буе кирәкле кагазлар артыннан чаптылар. Кичен барлык ару талуларын онытып, бала тирәсендә бетерелделәр. Фәридә көнгә берничә тапкыр кызын Сөмбелләргә имездергә алып керде. Бала ими әнисен сагынып керә. Кичкенә куллары белән шәбәкли имә. Баланың шул кадәр яратып, тәмләп күкрәк сөтен имүен күреп, Фәридәнең күкрәкләре сызлап куя иде. Их, шул бала имезү тойгыларын бер татысаң иде. Бер вакыт өйдә кеше күрмәгәндә кызына күкрәген каптырып карарга булды. Ләкин сабый суырып кына карады да, сөт булмагач кычкырып елап җибәрде. Фәридә баланы алдауына ялып, Сөмбелләргә йөгерде. Кичләрендә барысы бергә Байрасларга җыелалар. 3 баланы уртага утыртып, аларны карап утыралар. 2 тамчы су кебек охшаш Азат белән Саматны әниләре генә айыра. Кичкенә гүзәл малайларга караганда терерәк булып чыкты. Әле берсен, әле икенчесен тартып йыга. Сөмбел янына килеп ими сорый. Малайлар кайда нәрсә яшерелгәнен яхшы белә. Алар да кыздан калышмый. Балаларга яшь тулды. Тормыш шулай әкрен генә үз-үзеннән баруын дәвам итте. Ял көне иртән йөгерүдән тыны бетеп Булат килеп керде. «Сөмбел, әйдәле тизрәк, Фәридәгә әллә нәрсә булды. Кичәдән бирле күңеле булганы, тора да, ашый да алмый», дип Сөмбелне ашыктыра үзләрен алып керде. Сөмбел Фәридәне җентекләп карады. Куркыныч бер нәрсә тапмады. Күңеленә килгән шиген сиздермәде. Күңел булгануны баса торган дару бирде. «Әйдә инде, Фәридә тагын чирләде бит», дип, 1-2 көннән Булат кабат кереп җитте. Сөмбел Фәридәне карагач елмаеп куйды. «Сөмбел, ник көләсең? Үләм бит», дип ыңгырашты Фәридә. «Үлмисең, әле яши генә башлыйсың. Ятимне бәхетле итсәгез, үзегез дә бәхетле булырсыз дип әйттем бит мин сезгә. Курыкма, теге вакытта шикләнгән идем. Хәзер шигем калмады. Син бәбигә узгансың. Алла теләсә, җәйгә тагын әти-әни булырсыз». Булат лып итеп урындыкка утырды. «Сөмбел, ни сөйлисең? Ялгышмыйсыңмы?» «Булат, бу сезгә ятимне сыендырганыгыз өчен Худайның рәхмәте. Соңлап булса да ана булу, бала имезү теләге организмга көч биргән. Котлыйм сезне. Мин сезнең өчен бик шат. Җәйгә эшкә чыгам, үзем дә биләтермен». Исән кешегә гомер бик тиз уза. Җәйдә Булатның улы туды. Сөмбел Булатның кулына баланы салганда, «Мин хәзер синең өчен тыныч. Үткәннәрне оныт. Киләчәк белән яшә, Булат», диде. Шәүкәт абыйның капка төбенә бер-бер артлы машиналар кайтып тезелде. Ишек алды бала-чага белән тулды. Хатын-кызлар кайчандыр Сөмбел үстергән бакчага матур итеп табын әзерләде.
Байрас белән Булат яңа урындыклар урнаштырды. Бүген Шәүкәт абыйга 70 яшь. Балалары аның туган көненә җыелды. Ләкин нишләптер төпчек улы Альфис кына күренми. Аптырагач капка төбенә чыгып утырды. Аңа ныклары иярде. Балалар, йөгермәгез, егылырсыз. Тик тормас малайлар аның сүзен колакларына да элмичә арлы-бирле йөгерештеләр. Гүзәл дә алардан калышырга теләмәде. Бу малайларны ничек айыралар икән? Икесе дә бер тамчы су кебек әтиләренә охшаганнар. Ә бу бөдрә чәчле курчак Гөл Фәридә инде, үзеннән туган диярсең. Эй, баш кисәрләр! Менә кесәмә бер тәмле әйбер яшердем. Тапсагыз үзегезгә була. Балаларны янында тотуның бер хәйләсе иде бу. Балалар бабайның кесәләренә тыгылдылар. Эзләгез, яхшылап эзләгез. Үзе кечкенә, үзе шундый тәмле. Балалар белән кайнашса да, үзе юлдан күзен алмады. Төпчеге 30-га җитте. Әле һаман өйләнергә уйламый. Кемне эзлидер? Альфис югары уку йортын тәмамлагач, сәүдә белән шөгыльләнә башлады. Хәзер үзенең кечкенә генә бер фирмасы, Уфада фатиры, яхшы машинасы бар. Бар әйбере җитешле. Ә менә өйләнми йөри бирә. Шәүкәт абый улы кайткан сайын артыннан берәрсе ярып кермәс микән дип, өметләнеп ишеккә карый. Баба, юк бит, син алдыйсың дип гүзәл бабасын тарткалый башлады. Бар, әйбәтләп эзләгез, кесәне генә тишмәгез. Урам буйлап тузан туздырып килүче бер машина күренде. Ширәм чүпләп йөргән казлар тирә-якка чәчелде. Кайсы юньсезе шулай чаба, бөтен кешене тузанга батырып, балачага йөреп тора дип, Шәүкәт абый уйлап та өлгермәде. Теге хәтәр машина алар капка төбенә килеп туктады. Капкадан балалары янына чыгып килүче Сөмбел. Әбәү, кем бу тузан туздырып йөри дип кайнатасы янына килеп утырды. Зур матур машинадан ак костюм чалбар кигән бик чибәр, озын буйлы егет төште. Көтәсезме? Исәнмесез? Бәй, Султанай бит. Әткәй Альфис тагын машинасын алыштырган. Без танымый торабыз. Нәрсә күзеңне тондырып чабасың? Бөтен кешене тузанга батырдың бит, дигән булды Шәүкәт абый малаен шелтәләп. Ашыктым әткәй, әнә, кунаклар ашыктыра бит. Сөмбел апа, карале кемне алып кайттым. Исәнме әни дигән тавышка Сөмбел сискәнеп китте. Һәм улым, Азамат дип урыныннан тормакчы булды. Әнием дип егет әнисе каршына килеп тезләнде. Әнием, бәгърем. Улым, кайттыңмы балам? Күз нурым дип, әнисе аның башын күкрәгенә кысты. Күзеннән яшьләре тамды. Азамат әнисенең күзләреннән үпте. Үзенең дә күзләре яшьләнде. Сөмбел улының битен куллары белән тотты. Балам дип күзләренә карады. Нинди чибәр егет булгансың. Кая туйганчы бер карыйм әле үзеңә. Улын күрмәгәнгә 4 ел булган. Азаматка чын ирләр төсе кергән. Битләре кояшта каралган, куе кара чәче матур итеп кистерелгән, зәңгәр күзләре янып тора. Ул Булатның яшьлеген кабатлаган. Әтисенең чибәрлегенә әнисенең сөйкемлелеге кушылган. Сөмбелнең күз яшьләрен күреп, игезәкләр тиз генә бабалары алдыннан төшеп, икесе ике яктан әниләренең беләгенә ябыштылар. Гүзәл апасын елаткан абыйга усал итеп карап, «Тимә!» дип аның җиңеннән тартты. Сөмбел уңайсызланып кына олы улына карады. Улым, үпкәли күрмә. Алар бәләкәй бит әле. Менә бусы Азат, монысы Самат энең, ә бу матур кыз Гүзәл. Балалар, таныш булыгыз. Бу олы абыегыз Азамат. Мин аны бик яратам. Сез дә яратыгыз. Ну, байыгансыз әни, дип башын селкеде Азамат бабасы янына килеп. Исәнме, бабай? Мине онытмадыңмы? Оныкларың күбәйгән бит. Алай димә, улым, син иң кадерлесе. Балам, син бит беренче, баш онык. Синең урыныңны берәү дә ала алмый. Уз түргә, улым. Әти, монда тагын бер кунак бар әле, дип, машинаның арт ишеген ачты Альфис. Машинадан уртача буйлы, кап-кара бик сөйкемле кыз чыкты. Ул кайсыдыр ягы белән Сөмбелнең яшьлеген хәтерләтте.
Әти таныш бул. Булачак киленең Алия. Хуш киләсең, кызым. Түргә уз. Менә кемгә охшаган кызны эзләгән улы. Күпме охшаган икәнен еллар күрсәтер. Сөмбел, Сөмбел инде ул. Әйдәгез, йортка керегез. Башка килер кеше калмады дип, Шәүкәт абый капканы ачты. Арслановлар гаиләсендә бүген бәйрәм. Шәүкәт абый хәзер инде бабай. Өстәл тирәсендә җыелып утырган балаларын күздән кичерде. Бик бәхетле иде ул бүген. Шәүкәт абзыйлар бакчасында җыр-моң агылды. Ахунның алыштыргысыз гармунчысы, сүз остасы Сәлимән абзый кунакларның күңелен күрде. Сәлимән дус, әйдә, тарт үзебезнекен. Ахун киен. Урам кие, урам кие, урам кие безнеке. Чыкмасын да дошман сүзе өскә, чыкса чыксын безнеке. Эх, ахунның урамнары, уйный җил бураннары. Без киткәч тынар әле ахунның урамнары. Гөлчәчәк Хафизова укыды.